Нәбирә Гыйматдинова. Жаза. Беренче бүлек. Тау битенә төшкән ут шәүләсе сикерә-сикерә чирәм арасында уйный. Бүген тагын учак якты. Һай, кире беткәндә икән бу кыз бала. Кычыткан белән шәбәкләрлек кешесе юк шуланың. Шүрәле очы дип аталган урамда Нурсиянең йорты гына кукрайып калды. Тауы белән бергә өскә авам дип торган нарат күләгәсендә үлән дә шытмый дип, күрше күлән бистәгә үк күченде. Урманны җәяү чыксаң, кул сузымында гына ташпулатлар тезелгән. Халык бит ул умарта күче кебек укмашып яшәргә ярата. Бер-берсенә йөрешмәсә дә, аркасын аркага куеп яткан карт белән карчык сыман, сарайын сарайга, мунчасын мунчага терәп сала. Югыйсә, сөнчәлеләргә бистәдә эреп таралмасалар да була иде. Аргы урамнар агач куагышыгыннан интекмилә баса. Анда урын да иркен иде. Каралты кураларың белән теләсәң буйга, теләсәң иңгә табан җәел. Элек авыл бер күлмәк эченә сыя иде. Бүген аның күкрәге киңәйде һәм тимәсе тамырыннан өзелеп, читкә чәчрәде. Хәер, сөнчәленең тормыш агачы нык иде. Яшьләр дә дөньясын тарсынып ягага китми иде. Авылның бәгыренә шырпы кадалды шул. Гыймран малайлары сөнчәлегә кайтып төпләнде. Кулларын кесәләренә тыгып, җил сызгыртып кайтмадылар. Төргәк акча белән кайттылар. Моңарча алар елына 2-3 зыян эшләсә, бу юлысы көн сайын халыкны зар елатыр мөгаен. Байлыклары талап җыелган диләр. Бәлки анысы дөрес тә түгелдер. Шулай да бер талаган нәфесен тыеп туктый белми ул. Яртылаш бушаган арыш капчыгы кебек янтайган чирләшкә Гыймран, залим уллары сөнчәлене бүлеп алагаем зур йорт тергезгәч, яңадан зәһәр белән шыплап тулды. Сакаллы сабыйларына ул акыл өйрәтте бугай. 2 буш куык авыл халкын кысырыклый, кыр хәтле бакчалар сүрдереп, ел сайын шунда чүп үстерде. Шуларның кыланмышына түзмәгәннәрдер. Тикмәгә генә гаиләсе белән бистәгә агылмаслар иде. Көрәшергә тырышып караучылар. Алар ялгыз иде. Ялгыз. Элгәре кемгәдер зарланырга мөмкин иде. Әз-мәз гади кешеләрне яклаучы оешмалар бар иде шикелле. Бүген исә көчленеке замана. Теге чакларда Гыймран ише кансыз берән-сәрән генә иде. Бүген аларның чуты юк. Акча дигән шайтанның җилкәсенә атланганнар да адәм башыннан очалар. Хатын нәзек сабаклы кылганнарны яра тауга менде. Караңгы иде. Учакка табан турыласа, я кунакны өркетер. Хәер, куян йөрәкле кызга охшамаган да ул бала. Юкса, төн ката учак пыскытып, урман авызында туңкаеп утырмас иде. Бистә ягыннан ап-ачык булып ниндидер кыргый тавышлар ишетелә. Даң-доң калай кагалар, сызгыралар, акыралар. Кидиләр бугай шуны. Гармун искелек калдыгы янәсе. Бистә яшьләре дискотекада бии. Югарыга менгән сайын нарат исе тынга каба иде. Үзәнлектә дә шул ис. Әмма Халидәнең йорты янганнан соң ул киек белән буталды. 15 елдан бирле тамакны әчеттерә. Бәлки, ис һавага сеңгәндер. Ә юшкыны Нурсиянең үпкәләренә сылангандыр. Юшкын да түгелдер. Хатынның гөнаһысыдыр бәлки. Гөнаһ. Катлам гөнаһ. Аңардан арынуы җиңел югыйсә. Йортка үзеннән үзе ут капмады. Йортның ишегенә терәү-тери күз алдында яндырдылар. Әйт шулай дип, Нурсия, әйт. Бу гөнаһың белән парлашып тагын күпме яшәрсең икән? Әмма дистә ярым елдан соң сиңа кем ышансын ди. Аннан сөйләп ни мәгънә? Анасы да, баласы да гаип.
Тик Халидәнең җаны гына тынычлап күкләр катына урнашмады. Ул җирдән ычкына алмыйча бимазалана. Җәйнең нәкъ бер вакытында күренә мәрхүмә, шомырт каралганда. Сабыен җитәкләгән килеш, тау өстеннән туп-туры Нурсияләр йортына текәлә. Эндәшеп тә карады аңа хатын. Зинһар, мине зәрлекләмә, күршекәем. Мин болай да тере мәет, диде. Аның рухына кылган дугалар, сәгать сайын, минут сайын. Быел шомырт бигрәк тә уңды. Әле яшел, әле каралмаган. Каралгач, тау башында кабат Халидә сурайыр инде. Бу юлысы Нурсия акылдан язачак мөгаен. Хәзер үк аңа бизгәк сукты. Аяк-куллары калтырый, гәүдәсен җебетеп йөрәге ойый. Җитмәсә, авыртмаган башка тимер тарак дигәндәй, өендә көтелмәгән кунак яши башлады. Бистә байлары өчен дачага әйләнгән Сөнчәледә, бак, Нурсиядән башка да унлап йорт бар иде. Ник берсенең капкасына арынсын? Әнә Гыймранның хан сараенда 99 бүлмә. Хатынның ни инде я? Бәләкәй генә олы якта, кысан гына кече як. Әзрәк иелмәсәң түшәменә баш тия. Ашау-эчү дә каты-кыты. Гыймран шикелле 3 хезмәтче яллап абзар тулы мал-туар асрамый. Ризык тарлыгы менә, Худайның биргәненә шөкер. Нурсиянең күңеле нурда үтмәслек дәрәҗәдә тарайды ул. Гынаһысы яман шиш төсле зурайганнан зурая. Үз вакытында Аллаһ ярлыкамаса, кай читен икәнлә. Бит Нурсия күршеләрен коткара ала иде. Хатынның аягы тайды. Ул тотынырга теләп кылганнарны учлады. Ашаганы эченә йокмаган ябык гәүдәне сыңар кылганга ябышса да үлән чыдатачак иде. Ничек коткарыр иде икән сыңаларны? Ничек? Йыгылдыңмы әллә, апа? Киянтә сыман бөгелгән Нурсия сискәнеп башын күтәрде. Син икән. Куркыттың жүнсез. Әйтми дигәч тә теге. Син, апа, юрган астында да куркып яшисең бугай. Сус кулыңны. Ярар инде. Бетеп үк йыгылмадым бит әле. Тагын нәрсә дип учак үрләттең, бала? Батырып тиргим дип менүем иде. Кешедән яхшы түгел. Кыз урманнан бер өем чыбык-чабык ташыган иде. Тәгым, таңга кадәр шушында шикерәйеп утырмактамы исәбең? Диде хатын, чәчрәгән ут тамчысыннан йөзен каплап. Дөнья изрәп йоклаганда, Дөнья бер кайчанда йокламый, апа. Нәрсәдер кыштырды, нәрсәдер кыймылды анда. Синең кебекләр аңа һич тыңгылык бирми, апа. Туры сукмак бар. Син үләннәрне таптый-таптый нигәдер кырыйдан үрмәлисең, апа. Мин сиңа баядан бирле карап торам, апа. Апа дип сүз сайын ташылама, яме бала. Усал да сөйләшмә. Әйтми дигәч тә теге. Аннан бу урында учакта якма. Нурсия кулы белән ботак чатакларны буташтырды. Авылның битен көйдерә ялкының. Гыймран малайлары иснәнсә, сөякләреңнән он тарттыра валлаһи. Бүген Сөнчәлегә алар хуҗа. Минем нәкъ шушында учак кабызасым килә, диде кыз үз сүзлеләнеп. Хатын караңгылык чылмаган урманга шикле караш ташлады. Халидәнең җанын аратлар арасында бәргәләнеп йөрми микән? Хәер, шомырт каралырга иртәрәк әле. Ул баласын җитәкләп, шушы төшкә чыгып баса дип, кире беткән шәһәр кызына ничек аңлатсын ди? Бәлки, Халидә уттан шүрләр. Ходаем, шулай булса икән ул. Безнең тирәдәге авыллардан ниндидер риваятләр җыям дисең.
Зур укудан йөкләделәр дисең, үзең кылда кыймылдатмыйсың. Килгәнең атнадан артык, диде хатын учакка чыбык өстәп. Ут рухларны куадыр мөгаен. Алайса як, кыз бала, як. Тик Гыймран этләренә генә юлыга күрмә. Ботарлап ташларлар. Риваят дигәнең ни нәрсә инде ул? Телдән телгә күчкән хәл вакыйгалар, апа. Шынлап та мин ялкауландым ахрысы. Эшкә тотынырга кирәк, иеме? Әйдә синнән башлыйк, апа. Менә бу тау турында берәр риваят белмисеңме? Нурсия авыр сулап, төн карасын йотты. Беләм дип, Шомырт тауы диләр аны. Наратлыктан арырак, куе шомыртлык. Зирә күп куагы. Шәшсәң үрчемәс иде зәхмәт. Кыргыйдан азган инде. Күршеләрнең әбие һәвәс иде җимешенә. Базарда да сата иде. Эшкереп дәвалый да, әфсенли дә иде. Моның кай җире риваят соң, бала? Шуннан, апа, шуннан. Бер көнне син бу калкулыкка баласын ияртеп кемдер чыга дигән идең. Анысын язма. Минем генә күземә күренә бит ул. Нурсия саташкан дигән яман атымны таратырсың, жүнсез. Ник бер миңа гына беректең әле син, ә? Йөр, авылларда йөр. Әйтми дигәч тә теге. Күңелең тар бугай, апа. Атын бозлы суга чумгандай туңды, өшеде. Каян сизә бу яшь кемсә? Әйе, аның күңеле нурда сыймаслык дәрәҗәдә тарайды шул. Безнеке безнеңчә инде. Синең үзеңнең дә әллә ни мактанырлыгың юк, бала. Урман аша гына бистә. Анда егет кыз чутсыз. Әзрәк иштиңнәреңә илек. Җырла, бие. Яшь чакта гына көлү шаяру килешә. Картайгач, шеметем генә елмайсаң да, ыржайма диләр. Яулыгыңны салып ат, карчыклар төсле уралгансың итү. Әйтми дигәч тә теге. Кыз учакка кочак-кочак коры ботак ыргытты. Һаваны ялмаган ялкын телләренең өтөк-төтөк шәүләсе кытыршын аратлар тәнендә биеште. Киңәшеңә рәхмәт, апа. Минем сәгатьләрем санаулы гына. Китәсеңме ни? Хатынның җанын сөенеч биләде. Шушы сәер кунак аркасында капка келәсе шылтырамый. Хәер, элек тә аңа бик килмиләр иде. Бер өмет кенә аның ишеген ача да яба иде. Гыймран кансыз, явыз Гыймран, бүре тиресен салып калдырыр да, мөлаем йомшак ир кыяфәтендә Нурсиянең бусагасыннан атлап керер сыман иде. Ничә ел хатын кысыр өмет белән яшәде. Килми Гыймран. Кунак турында ишеткән димәк. Ишетмәскә ни. Санасаң, авылда йортлар ике кулдагы 10 бармакласа. Кемнең морҗасында төтен куе да, кемдә сыйык. Һәр кемнең уч төбендә. Китмим әле, апа. Бу кыз тыштан ипле җайлыгына күренсә дә, эче тулы кирелек иде. Кара син. Әллә нинди җиде ят Нурсиянең бәхетенә киртә кора. Китмим имеш. Гыймран бит ул, чалышса кәкрәйсә дә Гыймран. Уңга сыпырган хатын 55 яшьлек ирдән шалкан ясый. Соңгы көннәрдә ул Нурсияне чиратса, салынган иңбашларын төзәтеп талпынып кагына һәм төнлә көт дигән ишарә белән калын кашларын сикертә иде. Бик килер иде. Кунак кызы юлына бүрәнә тәгәрәтә. Авылдашларың турында сөйләле, апа. Монысы нәрсәгә инде, бала? Риваятләрегезнең мәгънәсенә төшенер өчен кирәк, апа. Халкы нинди, әкияте шундый диләр. Хатын чикерәя авылга карады. Иң кыры йорт Гыймранныкы инде.
элек-электән терлек үрчетеп сатты инде. Болын ягы бит, иркен. Кыр басу белән фермасы да якын. Әрәмәлектән йодрык хәтлегенә кыр үрдәкләре атып ашады инде. Аның бабасы заманында күгәрченнәрне тереләй утта кыздырган ди. Шуннан бирле үй кыйыкларында күгәрченнәр гөрләми. Корыткан сөнчәледә кошларның нәселен Гыймран бабасы. Гыймранның 2 малайы я авылда, я бистәдә, 2 арада иләнәләр. Баш кисәр алар. Абзаң тол. Байтактан инде. Мәрхүмә хатыны Фәһимә яшьләй үлде. Аңа якты көн чырайы күрсәтмәделәр инде. Бер беләген кайнанасы кара яндырса, икенчесен хыянәтче теле шуна нинди сүз төшкәнен Нурсия әле дә байлап өлгерде. Бирерәк Әмирҗан бабайлар. Шу апа, икенчесен хыянәтче дигән идең. Әллә Гыймран берәр хатынны яраттымы? Син, кызый, тавык төсле авыл борынча гайбәт чүпләдеңмени? Я? Ул да риваятме? Нурсияның бәгырен утлы тимер көйдерде. Кайсыныңдыр хәтере бердә саекмый ахрысы. Тик Фәһимәнең үлемен аңа сылтамасыннар. Бүген ахны да үзенә ала алмый ул. Хатынның күзен яшь әчеттерде. Төтен икән. Ник өстәмисең? Учагың сүнә, диде ул әкрен генә. Йөрмә бүтән теләсә кемнән сорашып, яме бала. Аның бит әрем теллесе дә күп. Әр сүзе үтеңне сыта. Әмирҗаннардан тегендәрәк урманның йөрәген ярып карлыккан тавыш белән кош кычкырды. Ярабби, кош микән? Кайтыйк, бала, диде Нурсия. Бәләсеннән баш аяк. Без икәү бит, курыкма, апа. Әйдә, Әмирҗаннарны сикереп, үз тирәңә күч. Сул як күршеләрең кемнәр иде? Мәрхүм инде алар. Әниле кызлы иде. Яндылар. Мәетләр турында сорашма, яме? Гүриясе сиңа бер ни дә әйтә алмас, бала. Ә син күршеләрең өчен үзең сөйлә, апа. Алар нинди кешеләр иде? Кеше кебек кешеләр иде. 2 аяклы, 2 куллы. Әйтми дигәч тә теге. Нурсиянең ачу казаны дөбер-дөбер кайный иде. Көл катыш туфракларын җыеп, зиратка илтеп күмделәр. Нәрсә? Кыз учак аша сикереп, хатынның алдына килеп басты. Күршеләреңнең кабере дә бармыни? Гәтә кылга сайсавыт. Үлекләрнең җәсады җиргә иңдерелә ләбаса. Буларның көлегенә инде. Сөякләренә хәтле янып уалгач. Исемнәре дә язылганмы? Язылган иде элек. Такта кисәгенә. Ул ширеде инде. Кыймасы да ауды. Бар шымырт куагы гына исән. Бар кайт, апа, диде кыз төпченүеннән капыл туктап. Кайтмый ни. Нарат бит ул баш түбәсен генә каплаган. Шәре агачның салкыны арканы туңдыра. Әйтми дигәч тә теге. Нурсия кызу-кызу таудан төште. Төште дә артына борылды. Калкулык иләмсез караңгы иде. Учагын сүндерде. Сөйлә дә сөйлә дип җаныңны ашый бит, ә? Халидә иде аның исеме. Кызы Галия иде. Я, күңелеңнең пишмаклары түгәрәкләндеме, бала? Әллә син Нурсияне җил капкасыман теләсә кемгә ачылыр дисеңме? Турларына җиткәндә генә тыкрыктан машина ажгырып чыкты. Әши музыка тавышы колакны саңгыраулата иде. Ул да түгел, хатынның аяк астында сыра шешәсе шылтырап ватылды.
Гыймранныкылар бистәдәге шайтан туенда кәефләнгән. Алар гел шулай. Мыскыллап я тәмәке төпшеге, я шешә бәреп китә. Нурсия чүмәшеп капшана пыяла кисәкләрен итәгенә тутырды. Кунак кызы ялгыш басмагай тагы. Туфлиемнең үкчәсе җиргә бата дип, ялан аяк йөри. Авылда сиңа көзгедәй шома таш түшәлмәгән шул. Гыймран малайларының чираттагы бүләген рәшәткә кырыена бушаткач, ул колагын торгызып тыңлады. Койманың теге ягында нәрсәдер кыштырды иде. Янган йорт нигезендә орлыгын кыйып алабута кытырып үсә. Хатынның тавыклары ел сайын шунда кирип йомырка салды һәм ел сайын качып кына чибеш чыгарды. Нурсия чалгы белән ничә мәртәбә чүп дәрьясын чабып ташларга җыенды. Тик уртадагы рәшәткәләрне кайырып, ул тарафларга керергә батырчылык кына итмәде. Чөнки күңеленә шундый уй кагылды исә, мәрхүмә Халидә төшендә, син һаман минем белән булашасыңмыни дип үпкәли иде. Кыштырдаган җан иясе тавык мазардыр мөгаен. Кайчакта җилле көннәрдә Алабута дәрьясы аның ишек алдына таба шуыша кебек. Утта йөгерек иде бит. Җил ныграк иссе, аны Нурсияләр йортына табан куа иде. Аллаһ кодрәте белән генә Халидәләргә кушылып янмады хатын. Йорты исән. Ә менә ул үзе. Аның кисәүдән кай җир артык, Раббым. Нурсиянең хәлләре 5 былтыр ук авыл уртасында басып кычкырырлык иде бит. Әдәм баласының рухи дөньясы шыксызланган саен тышкы кабыгы ялтырый икән. Күр син өйдәге шкафны, кием белән шыпланган лабаса. Иренмә генә, көненә 5 күлмәк алмаштыр. Кулына акча тиде исә, ул бистә кибетләрен айкады. Кибетчеләр аны үзе артында чүпрәк кылы дигәннәр имеш. Яндый төртмәле сүзләргә авыз турсайтмады хатын. Урамнан матур итәкләреңне җилфердәтеп баруларның ләззәтен татысалар иде бер. Кем өчен киенгәнеңне аңласалар иде. Өй алды утын кабызырга кирәк. Төнлә дә көндезге кебек якты шәһәрдә үскән кыз бала ничек караңгыдан чирканмый икән. Бәрәч кунак бигрәк әз чыгымлы. Кайнаган суда гына бутка сыман әйбер болгата, балсыз үлән чәйе генә эчә. Кала бикәчләре төшкә кадәр йокып үскәндә, бу таң белән аяк өстендә. Башта хатын аны кояш сукмасын дип башына яулык бөркәнә дип уйлый иде. Ә кыз йоклаганда да яулыгыннан аерылмагач, бик сәерсенде. Кунакның сәерлеге тау өстендә учак ягуда яулык ябыну белән генә чикләнсә икән. Көн сайын кич кырын аның кулында уенчыкка охшаган тартмачык була. Ул шуны ачып нәрсәдер саный. Һәм кемнәндер яшергәндәй, шырпы хәтлегенә нечкә ачкыч белән читердәтеп бикли иде. Кеше әйбере. Үтереп кытыкланса да, Нурсия тартмачыкка кагылмады. Кыз да кайтып ятты. Аның аягы идәнгә тими. Ул күбәләктә ишеп кына караватка куна бугай. Кунак Аллаһтан ди. Китми дип авырсынмаска иде дә. Кызны ни гаепләргә инде, Аны авылда кемдер Нурсияләргә кыдалаган бит инде. Ул хат ташучы, күп күрә, күп ишетә дигәннәрдер. Сөнчәледә аңа һәр гаилә агзасы үз туганы шикелле. Этенә, мәчесенә, тавыгына хәтле таныш. Бистәдә, аның карамагындагы 2 озын урамда капкага беркетелгән тимер тартмалар телсез. Аларның ачык авызына айга бер мәртәбә соры реклама кәгазьләре каптырганда, Нурсия биек коймалар артында этләрнең генә ярсып өргәнен ишетә. Хуҗалар белән гәпләшү яки аралашу тәтеми аңа. Алар яшь байлар, аларга пенсияга иртә. Хәреф танымагач, гәзит-журналлар яздыртмыйлар. Элгәре ул хат ташучыга урын түрдән иде. Чөнки авылның бер очындагы хәбәрне икенче очына кыстырып киләсең дә, тәмле ризыклар белән сыйлана чәй эчкәндә, хуҗабикәнең бияләй хәтле теленә бушатасың.
Шуннан хәбәр чүпрә сыман күпереп урамга таша. Әйе, хат ташучы кадерле кеше иде заманында. Алгы бүлмәдә нәрсәдер дөбердәде. Тәрәзәгә таш бәрделәрме әллә, Ходаем? Хатын юрганын кырыйга селтәп торды да ишек ярыгыннан бакты. Кунак кызы шәм яктысында тартмачыгына ачкыч яратып маташа иде. Йозагын бозган ахырысы. Нурсия йортында сернең дә гомере кыска шул. Икенче бүлек. Иртән кунак ишек алдында топтана иде. Таң йылдызы икән син, кем? Алия, диде кыз яулыгын рәтләп. Исемемне гел онытасың, апа. Алия мин. Бүген ялым дидең. Мине зиратка алып кер әле. Нурсиянең кинәт кенә башы әйләнде. Мәетләрдән дә риваять эзлиләр микәнни? Онда ни ишең калган, бала? Аларның каберен күрсәтерсең, апа. Кемнәрнең ул, Ходаем? Алия алабуталы нигезгә ияген чөйде. Буларның. Миңа кызык. Әстәгъфирулла. Кызык өчен генә зираттагы мәетләрне борчыйлар димени? Гөнаһ бу. Бүтән гөнаһларың булмасын, апа. Кыз без карашы белән хатынны үтәли тише иде. Әйтерсең, аңа ничә еллар капчыкка яшергән. Һәм бер генә җан иясе дә Гыймраннан гайре белми дип уйлаган катлам-катлам гөнаһларның барысы да мәгълүм иде. Хәзер алайса, диде хатын күндәм генә. Башка чара юк иде. Кунак ниндидер буйсындыру көченә ия иде. Аның менә шунысы куркыта да иде инде. Мәңгелек йорт Гыймраннар өчендә иде. Ул капка төбендәге тере капчыкны ерактан ук күрде. Матурра күлмәгендә кимәде ичмасам. Күңел дигәнең күпме генә уялтма. Һаман ышына. Җир шарында бөтен ир затлары кырылды. Бердән бер Гыймран гына исән дисәләр дә, йөзенә төкерерлек шушы чирканчык әдәм ничә хатынны тилертте, шаштырды. Син кабахәт дия яратты аны хатын-кыз. Тик берәү генә аңардан җирәнде. Берәү генә. Гыймран аларның һәр адымын күзе белән үлчәп тора иде. Ни хәл? Нурсия йөрешен акрын айтты. Терелдеңме? Кем авырган монда? Бакча карачкысы муенын суза-суза бөкшәйгән гәүдәсен озын айтты. Мин таза сау. Рас, ир сырхау кеше янәшәсендә 5 таҗлы гөл иде. Аңардан хатын кызны ымсындырган көч дәрт ургы иде. Аякланса тагын себерелер микән? Әнә бистәдә ялгыз хатыннар базары шаулый. Әрсезләр юаш Нурсиянең өлешен умыртып тешләрләр инде. Югыйсә, иң көчле көндәштән арынганына да байтак ел. Күзен тасырайткан. Алияне танырга тырыша, явыз. Сүзгә сүз бәйләмәскә кирәк. Хатын тизрәк дигәндәй кызның кулыннан тартты. Ләкин Алия үзе дә капчыкка чыр караган. Аның йөзе аппак, иреннәре кысылган иде. Мөгаен, ирнең ямсыз чырайыннан бихуштыр. Әйтә бала. Гыймран абзаңда риваятләр юк, дип пышылдады Нурсия. Теледә агулы. Әйтә дим. Кыз анысы агуга каршы даруын тиз табар. Аның бүтән ягы куркыныч иде. Кичә 2 баш кисәр исерек иде. Алай-былай аталары өендә кунмагайлары. Капка төбендәге Алияне тәрәзәдән генә суырып алачаклар, валлаһи. Сүзсез генә зират сукмагына табан атладылар. Син бу абзыйдан җирәндең ахрысы, диде Нурсия. Кызның таш кебек каткан йөзе язылмаган иде.
Биткә әдәм ыстырамы инде. Камыр кебек әвәләгәч, тавык таптаганмыни, жәлпәк эс. Тумыштан шундый Гыймран. Ходай тышы гарипнең эшен бизәп күркәмли. Моның ни эше, ни тышы. Шул карашкыны хатыннар сөя бит әле. Хатын көлгәндә итенде. Баксаң, ул үз-үзеннән көлә иде. Гыймранны кемнәр сөйгәнен әйтсәң, кунак кыз ышанмас иде. Кешеләр якынлашканын өнәмичә, дәррәү кыркылдашып зират өстендә каргалар күтәрелде. Картайган тупыл агачларының кояштан сипкелләнгән чуар яфраклары шып-ташып бәргәләгән канат җиленнән ризасыз гына шыбырдаша иде. Алар койма читендә, диде Нурсия. Икесенә уртак кабер. Алгарак барыйк апа. Ни алга бар, ни ерактан кара инде. Җир белән тигезләнмәсен дип, яз сайын туфракларын өскәрәк иештерәм инде. Кабер икәнлеге анык инде анысы. Шымыртыда тамга билге бит. Я, мәрхүмәләрнең рухына дуга кылыйк, бала. Койма тирәсен зәһәр кычыткан сарган иде. Алия аягы белән үләннәрне аудара йыга юл салып, каберлеккә якын ук килде. Үрелеп, тармакланып үскән шымырт куагыннан кызгылт җимешен өзде. Зираттагы нәрсәләргә тимиләр, бала, диде Нурсия өне алынып. Монысы да гөнаһмы, апа? Хәрәм диләр борынгылар. Ник бу түмгәккә нәкъ менә шымырт утырттыгыз? Хатынның ачуы кабарды. Түмгәк түгел, кабер ул. Син, кызый, нигәдер үртәп сөйләшәсең әле. Кыз тапталган кычытканнарны аяк очы белән торгыза артка чигенгәндә, рәхмәт, диде. Күрдем, диде. Гыймран һаман урыныннан кузгалмаган иде. Әй син, бераз тоткарлан, диде ир Нурсиягә эндәшеп. Бар, мин кайтмыйча, өйдән борын тыкма. Хатын кызга боерды. Боермый ни? Азыны ишектән ашты. Каберлектән шымырт өзә. Яллам. Кояш җылытса да, буяулы агач эскәмия салкын иде. Нурсия үз-үзен кычаклады. Әллә зират суыгы үзгә микән? Сиңа ияргән яулыклы чәчбик кем ул? Диде Гыймран, ераклашкан Алиягә табан кайрылып. Кызым. Нурсия шаяртты. Касыр сыер бозаулаган ди. Ие. Яллам. Дырфада инде син, Гыймран. Студент, Казаннан. Риваятләр сөйләттерә. Зираттагы әрвахларданмы, ахмак? Хатын эскәмиянең иң кырыена ук күченде. Ирнең җикеренүе йөрәгенә ярамый иде. Яңадан түл җыя бу явыз. Нурсия аңардан наз көтә. Җылы көтә. Үзгәрмәсә дә үзгәрмәс икән бәндә. Халидәләрнең каберен карады. Гыймранның булай да кызыл күзләренә кан сауган иде. Кемнәрнең дисең? Халидәләрнең дим. Шит ят кызыксынмас иде. Шул нигезне тигезләттереп үлән чәчтер дип күпме ялындым сиңа. Йортыңда тракторың бар, эшләтергә ялчыларың бар. Ир юан таягы белән дык-дык җиргә сукты. Үзең казып тигезләргә иде, ахмак. Моның йөрәге ярылып үлсен дисеңме, әллә, Гыймран? Сез бит кабергә ярты чиләк көл генә илтеп күмдегез, малайларың белән. Мәрхүмәләрнең янган сөяге астарак булгандыр, кисәүләр астындарак. Мин көрәк белән шуларны актарырга тиеш икән. Юаш Нурсиянең кызып-кызып әрпләшүе Гыймранны шаккаттырды. Ул синме соң бу дигәндәй хатынга акайды. Әйе, тапканнар бер жүләрне. Әйтмәгән сайын теге. Ай-ай,
Теле шарланган бикәнең. Ир таягы белән һавага кизәнде. Миңа суга дип куырылган иде Нурсия, әмма таяк дөп-дөп кеше капканы кыйнады. Уяндыгызмы, үгезләр? Үгезләр Гыймранның баш кисәрләре иде. Ник аларны таң зәрәсе уятасың, диде Нурсия боягыдан да ныграк куырылып. Малайларыңа телемне кисәргә кушасың мәллә? Синең шерек телеңне эт ашамый, ахмак. Кунак кызына теге төнге маҗараларны риваят итеп бытбылдасаң, шын иранты. Телеңне муеның белән бергә мин чабам. Турфада инде син, Гыймран. Кычытмаган җиреңне кашыма, зинһар. Үзем белән кабергә иңәр ул. Кара, син дә күзеңне йомма, Гыймран. Малайларың бистәдә кемнәрне генә рәнҗетми. Яшь кызларны ишертеп мыскыллыйлар. Әйтмәгән саен теге Жүнле ата икесендә каеш белән ярыр иде. Өйләндерсәң дә вакыт инде. Ул тыелган шикне узган иде. Малайларына тел теш тидергән кеше Гыймранның дошманы иде. Аңа дошман саналу пычагыма кирәкме? Шунды яшерен өмет белән янганда, я. Ләкин баш кисәрләрнең кансызлыгына чыдарлык түгел. Кичә соң, кичә үзенә дә сыра шешәсе тондырдылар. Гыймран ике куллап таягына таянды. Минекеләргә ни кылансалар да килешә. Түбә бит алар. Үй түбәсе белән бутама, ахмак. Крыша диләр андыйларны. Күрәсеңдер, тирә-юн нефтә баганалары белән чуарланды. Кырыкмаса кырык атадан туган уйнаш оешмалар астан май чимерә. Минем бөркетләр шуларның иң кәттәләренең түбәсе. Берәр бәхәс купса, милиция нәрсә кыйратсын сиңа? Әнә, Самара бандитлары бистәнең нефтәсеннән безгә дә дәүгенә кисәк бүлегез дигәч, минекеләр давай Казаннан үз ирен китертеп буларны утлы табада кыздырырга. Борчак төсле куырганнар. Нурсия сүз көрәштермәде. Ир барыбер өстә калачак иде. Ул калкавыч, ул батмый. Әйдә, баш кисәрләр үзара дөмбәсләшсен. Алар мал өчен кан кыя. Яшь кызларны ник мәсхәрәләргә? Юлны аркылы чыккан карт кырыны, бала чаганы ник машина белән бәрдертергә? Әле үземдә малайларга булышыр идем. Малтактан төз атам, дип хихылдады Гыймран. Һәм таягы белән хатынның итәген тибрәтте. Син әллә мине бетәште дисеңме? Шир китә миннән әкрен генә. Элеккеге гайрәтле чаклар кайта тиздән. Менә аяклар ныгыды. Җир катысын тоя. Шулай, Нурсиякәй. Хатынның тәне чимердәде. Татлы чимердәү иде бу. Гомер көзендә булса да, Ходай аны бәхетенә табан турыласын иде. Баягына усаллык исәпләп көпрәйгән әтәшнең Нурсиякәй дип йомшак кына әйтеп куюын күрсин. Әлләү, яшәрдең ахыры, диде ул итәген сыпырып. Аның күңеле качышлы уйнарга әзерләнде. Әмма Гыймранның тавык тәпие чуарланган йөзендә соры болытлар укмашкан иде. Прәс, юлыңда бул, ахмак. Синең белән озаграк тәтелдәсәм, хәлсезләнәм мин. Көчне суырасың син. Җир җимертеп йөргәндә кинәт егылуым да синең аркада. Сез хатын-кызлар дәҗҗал тукымы. Боздырып кабергә тыгасыз. Хәзер генә рәхәт чимердәгән тән бозланды. Нахак сүз ишетүе авыр иде. Бәрәш, ширендә миннән күрә икән. Нурсиянең күкрәгендә бер юлы мең шырпы сыздылар. Син бит кеше яндыргач бетәштең, йырткыч. Син бит үлгәч тә бәддога ясе. Әнә теге студент кызга ничу риваят дияргә.
Аңа синең кебек бүреләрнең явызлыгы турында язып, ил көнгә фаш итәргә кирәк. Ир шытырдатып хатынның ябык беләгеннән кысты. Тагын бер кат әйтәм. Кара. Әйтмәгәйеңни. Нурсия аның кулыннан ышкынып җил-җил үз очларын атлады. Күңелдә өермә иде. Ник яраттырасың бу бәндәне, и Ходай? Ал йөрәктәге сөюне дә, сал шушы урынга җирәнү хисе. Ә кунак аңа яңа тетрәнү әзерләгән. Ул янган нигездә Алабута дәрьясын гизә иде. Нурсия дырык-дырык рәшәткә селкетте. Чөнки аның каушаудан теле аңкавына ябышкан иде. Я Алла, кабер тапты. Аста кеше сөякләре. Күзләре шарланган хатынның ишарәсен аңламаган Алия дәрьяда йөзде дә йөзде. Шак, диде хатын ниһаять телен кыймылдатып. Шак дим. Кыз Алабута очларын кага-кага ашыкмыйча гына рәшәткә кырыена килде. Ширләдеңме, апа? Йөзең агарган. Ширләмәдем. Өйдә генә утыр дигән идем. Колагыңа да элмисең икән, бала. Баш кисәрләр авылда чакта качып торуың хәерлерәк. Алар аш йырткычтан да хәтәррәк. Әйдә. Шул гынамы, апа? Юк. Каты бәрелмәсә дә, ачу тиерле ташлы иде. Анда бүтән кермә. Тыйнак кунак кына хуҗага бәхет ул. Гыймран игезәкләре бүтән куәтенә музыка акыртып узганда, алар икесе дә өйдә иде. Сиңа шәһәреңә таярга иде, бала, диде Нурсия. Безнең авылда куркыныч. Ул риваятләреңне тизрәк тупла инде. Сөйлә, туплыйм. Алия мәче кебек урта ишекне тырнады. Нишләп бу кәефсез әле? Мөгаен хуҗабикәнең әмер боерыкларын өнәмидер. Миндә гел күңелсез хәлләр генә, бала. Иртәгә бистәдә почта таратам. Шунда әби-шәбидән сорашырсың. Күңелсез хәлләр имеш. Фаҗига дисә, үз-үзен сатар иде микән? Әби чыны хагы шул. Көтелмәгәндә барысы да ут белән очланды. Ут, ут, ут. Йорт та янды. Кешеләр дә янды. Шуңа күрә бүгенге көнгә кадәр җанда корым. Туганда Кодрәт иясе аны аппак фәрештә итеп яраткан иде. Әйе, ул керсез тапсыз кыз бала иде. Күршедә дә аның кебек үк ак төскә манчып тудырылган тиңдәш үсте. Алар иң якын сердәшләр иде. Нурсия бүген генә дөньяга менә уралгач кына бер хакыйкатькә төшенде. Икесенең арасын ни байлык, ни акча бозмады. Ә менә уртак ир дуслыкның канатларын сындырды. Дөрес, кызларның һәрберсе үзенчә яратты. Нурсия иштән сызып, бүтән наз нурын бердән бер кешесенә бөркергә әзер булып, ә Халидә кыска мәхәббәтенә нәфрәттән кушып, җирәнеп, чирканып. Анда ярату да бар икән шул. Соңрак яшьлегендәге җүләрлегенә үкенгән Халидәнең Гыймранга коры нәфрәте генә калса да, эш эшләнгән. Ике сердәшнең дә түшәк җылысын татыган ир уртакка әйләнгән иде. Халидә bizde дип кенә Гыймран аңардан араланырга теләмәде. Аның шунысы айга сикертә иде шул. Ир оторы Халидәне зәрлекләде. Ә бала тугач, и Ходаем, буларны хәтереннән казып ник уйыла да киселә икән Нурсия. Шумыртлар быел да коралар. Быел да мәрхүмә бәләкәй кызы белән тау өстенә чыгар. Юк, бистәгә күченергә кирәк. Тәрбиягә мохтаҗ ялгыз карчыклар сыендырыр әле. Ә бит Халидә чибәр иде. Я, анысы нәрсәгә инде тагы? Әйе, нәрсәгә? Ләкин ул күз алдында тере килеш чайкала. Бу хәтернең бер кисәге. Чибәр иде.
Шибәр сердәше. Дулкын-дулкын озын чәчләре шарлавык сыман иңнәренә агар иде. Гыймранның исә шушы чәчләргә ураласы килде. Хатыны үлгәч уралды. Ни барысы бер мәртәбә. Ир хатын кыз затын ярата белмәде. Ул каты бәгырле аучы иде. Ул аулады гына. Тоттырмаган киек жануар аучының канын кыздыра. Халидә тибәргән сайын Гыймран шашагына иде. Сукыр, алмагачта иң сусыл, иң баллы алма Нурсия иде югыйсә. Халидә коры иде бит ул. Анан сәер иде. Кечкенәдән телсез әбисенә тагылып урманга йөрде. Алар шиләк-шиләк шомырт җыеп, яртысын базарда сата, яртысын киптереп төеп, иләктән иләп, кышкылыкка саклый иде. Бер елда Сөнчәледә яше карты эш китүдән җәфаланды. Телсез карчык дәвалады. Ул хасталарга киптергән шомырт онының төнәтмәсен ишертте. Күршедән күрмәк, сатып табыш алмак дигәндәй, Нурсия дә аргыч тагы әбисен шомырт белән кәсеп иттермәкче иде дә, сәүдәләре уңмады. Аларның шомырты вак, Халидәләрнеке карга күзе хәтле эре. Шуңа күрә халык күршеләрнең товарына ябырыла иде. Үсмер Нурсия күз яшьләре белән елагач сердәше: "Ярар, әби сезне дә яртыр. Без бик еракка китеп җыябыз", диде. Ләкин телсез карчык оныгының кул хәрәкәтләренә каршы нәзик иреннәрен генә чапылдатты. Карт Шәүкә булай да Нурсияне өнәми иде. "Уй, саран кортка, җәни шул", диде кызның әбисе. "Җүнле карчык төннәр буе урман сукмагы таптамый. Шомыртларында сихерләп кенә эреләтә. Улы белән киленен дә җиннәре ярдәмендә аертты. Килене Үзбәкстанда, улы Себердә үлдәне". Бу карчыкларга дошманлашырга бернинди сәбәп тә юк иде. Хәер, телле белән телсез ничек дуслашсын ди. Хатын-кыз бергәләшеп гайбәт чүбеге чәйнәсә генә аралаша. Әмнә Нурсия белән Халидә агылый белән тагылый иде. Халидә медицина училищесын тамамлап Сөнчәлегә кайтты. Нурсия укымады. Бистәдәге почта бүлекчәсенә урнашты. Тәкъдир аларның икесен дә дөм ятим ясады. Шуннан соң кызлар ике йортны бер итеп яши башлады. Ни барысы сирәк тешле рәшәткә коймагына араларын урталай бүлә иде. Ни Нурсия, ни Халидә егетләр дип йыгылмады. Сакал-мыек алардан шүрли иде бугай. Парлы кыз кыркын куркыныч шул. Аларның берсе шөпшә, икенчесе бал кырты, чаксалар урлы-кырлы сикертәләр. Кызларны тимер бөгеп турайтырлык көчле егетләр генә буйсындыра ала иде. Һәм андый батыр табылды. Бик эссе көн иде. Агач куакларның яфраклары куырылып сәлпрәйгән, җир буй-буй ярылган иде. Кызлар кара тубага су куенырга төште. Кылачлап йөзә-йөзә эчкә үкергән Нурсия чоңгылга эләкте. Туба, корбанын өзгәләгән йырткыч кебек, аның арык гәүдәсен зыр-зыр әйләндерде, тулгандырды да төпкә сөйрәде. Халидә сердәшенә ярдәмгә ташланды. Әмма шуңгыл тагында кызурак әйләндереп, икесен дә аска батырды. Бергә тотынышып үскән кызлар бергә тотынышып үләргә тиеш иде. Шөкер, үлмәделәр. Икесен дә су төбеннән тартып алдылар. Яр буена чыгарып салгач, Халидә коткаручысын күреп аңын җуйды. Нурсия дер-дер калтырады гына. Я Аллам, каршыларында тешләрен җимелдәтеп аждаһа ыржая иде. Гыймран, Сөнчәледә генә түгел, күрше авылларда да аткан, аскан, кискән, тураган җәллат Гыймран. Аны юлымда чыраттырма дип кем генә Аллаһка ялвармаган икән. Танысыңмы әллә, алтын балык, диде егет чырт-чырт кумга төкереп. Төрмә шулпасы белән тукланган авылдашыгыз мин. Ие шул, сине 10 елга япканнар иде. Габбас абзыйга аткан өчен бүтәннәр өчен дә. Нурсия сердәшенең битеннән сыйпады. Халидәнең озын кирфекләре дулкынлана иде. 10 елны 3 елда бүкләдек без, алтын балык. Андагы абзыйлар белән булат зур безнең. Сез ике сөяк санак нишләп елгада чупырдашасыз? Кыр үрдәкләрен саташтырып, сез җафалар аркасында ат алмадым. Камышлык кашылдык каһәрләр.
Егет аяк астындагы мылтыгын күтәреп һавага гөрселдәтте. Шартлаган тавыштан яр буе дер селкенде. Халидә яңадан аңын җуйды. Елга читенә шапылдап карга үләксәсе мәтәлде. Ник бу кызы минут сайын йокыга тала, ә? Бу юлысы егет мылтыгын Халидәгә төзәде. Нурсия шәрелдәп сердәшенең өстенә ауды. Атма! Гыймран дөнья яңгыратып шаркылдады. Вәт тиле! Мондый шибәркәйне атарга без жүләрмәллә. Достыңа әйт, ул минеке. Кич белән очрашырбыз. Минеке дип тамгаланган хатын кызга егет урман бите кебек кадала иде. Бу аяныш хәлләргә киенергә тиеш иде кыз. Ә ул ачар-ачмас керфеген тибрәтеп яткан сердәшеннән көнләште. Ничек җиңел генә Гыймранның мәхәббәтен яуладысың әле, Халидә? Алактым аждаһа. Сердәше кымга буялган чәчләрен ашыга-ашыга җилкә чокырына тийнәде. Шул аждаһа коткарды бит. Су төбендә балыкларга ризык буласы идек, диде Нурсия эче тырналып. Гаҗәп көнләшү узмый иде. Төрмә чыпчыгы ни яр, ни пар түгел югыйсә. Нишләп ул кәкәйне төрмә сәкесеннән бик тиз шудырганнар? Без батканда елгадан сөйрәп чыгарсын дип. Нурсия сердәшенә гаҗәпләнде. Акыллы кеше Гыймранның аягын үбә-үбә рәхмәт укыр иде. Ә бу бурып-бурып шиметә. Егет төрмә белән гөнаһларын юган. Бүтән явызлык эшләмим дип тәүбәләгән. Әдәм баласы үзгәрә инде. Үзгәрми, явызлык аның канында бар. Эй, төртелмәсәнә, Халидә, Гыймран сиңа гашыйк ахрысы. Кичкә сез күрешәсез. Нәрсә? Халидә кинәт кенә пыр тузды. Аягын селкеде, кулын селкеде, әйтерсең аңа тигәнәк ябышкан иде. Әллә син мине шул аждаһага ярәштеңме? Абау, ник мин сезгә тыкшыным ди? Сине сайлаган икән сөйен. Гыймран кебек баһадирлар юлда унамый. Өйләнер менә. Халидә кулына ком йомарлады да ачу белән җиргә какты. Һәм сиңа өйләнсен яме дип авылга йөгерде. Әнә шулай уйламаганда, көтмәгәндә ике сердәш боз белән тоз кебек булды. Кызлар һәр кайсы ялгыз гына кич каршылады. Нурсиянең ян тәрәзәсе Халидәләргә карый иде. Гөлләргә су сибәргә иелгән кызның күз очына Халидә эләкте. Ул әбисенең иске тырысын беләгенә асып, арт яктан гына чыгып бара иде. Нәрсә бу? Карчык үлгәннән бирле сердәшенең урманга аяк басканы юк иде. Хәзер нәкъ шомырт каралган чак. Әстәгым, элеккеге гадәтләрен кумакчымы әллә Халидә? Нурсия аңа үпкәләде. Әйдә дип сердәшен дә чакырса икән. Гыймран өчен күперенә инде. Халидәнең шәүләсе дә күмелмәде. Турда Гыймран сызгырды. Кыз тиз генә яңа халатын киде дә, изү сәдәпләрен юри каптырмыйча урамга атылды. Егет очрашуга әзерләнгән. Чәчләрен тараган, аңкытып хушбуй сөртенгән иде. Нурсиянең йөрәге алгысынды. Их, шушы агайыны белән култыклашып урамнар әйләнсәң икән. Күршекәем өйдә юк шул, Гыймран. Син аны кисәтмәдеңме ни, тукмак борын? Егет киң маңгайы белән сүзеп кызга якынлашты. Кайда озын чәч? Кыз пыяла сыман зиңгелдәгән тавыш белән. Урманда, диде. Гыймран бүре кебек улап тауга чапты. Ник телемне тешләмәдем икән? Халидәне муеныннан наратка асачак бит. Төне буе мендәр чылаткан Нурсия иртән кое янында шомырт юган сердәшен күрде. Һәм сөенеченнән 3 мәртәбә Аллага шөкер, Аллага шөкер, Аллага шөкер дип кабатлады. Ә көнләшү кимемәгән иде. Гыймран белән вәгъдәләштеләр микән? Халидә кояштай балкып аның учына шомырт салды. Бик тәмле аша. Кое суында тагында мөлдерәгән җимешләр салкын һәм эре иде. Әллә әбисе сыман оныгы да әфсәнләп зурайта? Гелән-гелән аралашсалар да, күршесенең ярты дөньясы карурман. 7 сукмакта 7 йозак. Сине Гыймран эзләгән иде. Мине урманда дидең инде, әйеме? Нурсия шүт кенә шомырт тешенә йотыкмады.
Аның ыспайланып шибәрләнеп килүләре, диде ул гаебен аклагандай. Шакмаклы күлмәктән, кара ботинкадан, егет кәттәсе кыскасы. Йырткыч сарык тиресе ябынса да йырткыч инде. Халидә бик тәкәбер иде. Алайда куып тоттымы соң? Нурсия төпшенүен дәвам итте. Тоттырдылар ди. Минем койрык кыска, җаным. Әйе шул, кыска. Ничә мәртәбә артыгыздан бардым. Ә сез әбиең белән җир ярыгына чума идегез. Шумыртларыңны нишләтәсең? Бистәдә шәхси хуҗалыклар өчен базар төзегәннәр ич. Бер өлешен сатам, бер өлешен киптереп тиям. Хәйлә иде бу. Халидә аны үзеннән читләштерә иде. Иртәгесен кич кырын Гыймран тагын килде. Халидә әлгечә урманда иде. Өченче көндә егет дулады, кытырды һәм атам дип калкулыкка китте. Кире төшкәндә аның өстеннән пар бөркелә иде. Ул Нурсияләр турындагы эскәмиягә ауды. Шушында сагалыйм, диде. Барыбер ботыннан эләктерәм, диде. Кыз аңа тустаган белән су биргән иде. Гыймран савытны җилкә аша чөйде. Синде эшемне пошырма. Нурсия егетнең алдына тезләнде. Гыймран, мин чибәр түгелмени? Мине ярат син. Халидә буш ич ул. Агач ич ул. Җир тырма бүкергән йырткыч бер мәлне сулышсыз калды. Күзләре товарның бәясен билгеләгәндәй аска-өскә тәгәрәде. Да, син ничава? Иреннәр дисеңме, күкрәкләрме? Бөтен буяң белән бас. Ага, аякларың да матур. Кычакларлык җирләрең бар. Тик син ирләр төсле кыркамаш. Миңа толымнарын сүтеп уралырдай озын чәчле кызлар тансык. Үстерермен, Гыймран. Маташма. Синең чәчең үскәндә безнең сакал агарыр. Ә миңа бүген үк өйләнергә кирәк. Ярты төнгә хәтле сүгенә көтте егет. Ә Халидә таң беленгәндә генә кайтты. Тырысы тум-тулы шомырт иде. Адаштыңмы әллә? Диде күз кабаклары өрелеп шешенгән Нурсия. Турыңда Гыймран ухылдаганда йокы юлдашмыни? Бала чактан ук таныш урманда адашсаң тагы. Төнлә кем шомырт чөмли инде? Иллә нинди син, Халидә? Кем төнлә чөмли әле? Кичтән үк тутырам мин савытны. Аннары нишлисең? Гыймраннан качасыңдыр инде. Ул башкисәр йөрер дә суыныр әле. Халидә, сердәшкәем. Нурсия дустын кычаклады. Чынлап та, Гыймраннан араланыйм дисеңме? Чәчеңне кистер, төптән үк. Ул озын толымлы кызга гына өйләнәм ди. Ант мәгәр? Ант! Халидә дулкын-дулкын чәчләрен бармаклары белән тарады. Бер кодрәт белән шуларны Нурсиянең башына беркетсәң иде. Уралсын иде Гыймран. Мәңгегә уралсын иде. Мә, туракла. Халидә халат кесәсеннән кач алды. Үләннәр кыркырга яраган чәчкә дә ярар. Туракламыймы соң инде Нурсия? Ул сердәшенең гүзәллеген тамчы да жәлләмичә кайчысын эшкә җикте. Чырт. Тутам чәч яфрак төсле җиргә түшәлде. Кич белән капка төбендә ләштит сатып утырганда, тыкрык башында кияү егет күренде. Килә, диде Нурсия аякларын тыпырдатып. Мин өйрәткәннәрне онытмадыңмы? Әйдә тор, каршысына атла. Җибемә, яме? Өргән эткә каршы син дә өр. Тибеп очырмас микән, Ходаем? Халидә башындагы яулыгын төшереп иңнәренә япты. Ни хәлләр, егет асылы? Кыз юл уртасына чыкты. Танымыйсыңмы? Халидә мин. Шүп-шар яндырганда аягым тайып учакка егылдым да, толымнарымны өттем менә. Атаңның кара сакалы. Гыймранның бәбәкләре шарланып оясына сыймады.
Ничә көн шушы килбәтсез артыннан чаптыммы мин? Тфу, кыркылган сарык. Халидә тора таш иде. Нурсия аны этеп-төртеп кенә кузгатты. Ник каттың син? Җиле тидеме әллә? Гыймран тыкрыктан югалган иде инде. Үзенә яшь бәргән кыркылган сарык иреннәрен уймакландырып: "Яратмаган икән. Яратса, кыска чәчемне хурламас иде", диде. Эй, кеше күңеле карурман шул. Иштән генә, яшерен генә Халидә дә егеткә өметләнгән. Әмма качкан кыланып, эзләттереп үз бәясен күтәргән. Хатын кыз җебе чуалган йомгак бит ул. Энәсе кадый дип тирги тора, кычагына чума тора. Гыймран аптырамады. Озын чәчле Фәһимәгә өйләнде. Шуннан соң Халидә отыры сәерләнде. Әйтерсең, ул телсез әбисенең күчермәсе иде. Иртә кич урманда буталды. Уртак табактан ашаган ике сердәш әкрен генә бер-берсеннән ераклашты, читләште. Дөрес, алар сөйләшә дә, көлешә дә, ләкин ике арадагы элекке ихласлык сүрелгән иде. Бер көнне Халидә мунчада кычыткан төнәтмәсе белән чәчен чайкады. "Яңадан үстерәм. Синең тозсыз киңәшләреңне тыңлап, кияүләрдән колак кагасым юк", диде. Чәч озынайды, тик нишләптер кияү балакайлар чиратка тезелмәде. Гыймран әле Халидәсе, әле Нурсиясе белән кети-мети уйный дигән гайбәт мөгаен аларның кул аягын богаулаган иде. Ә утсыз төтен булмый. Төнлә Нурсия ишеген бикләмәде шул. Халидә нишләде икән? Гыймран аудан кайтканда аны да кочагында җылытты микән? Шуны беләсе килеп үтәләнгән Нурсия төнлә озак-озак ян тәрәзәдән багар иде. Күрше йортта исә тынлык. Тышкан уты да җемелдәми. Чәч үстерә имеш. Гыймран ач күз, өйләнеп кенә кызган ташын бастырса икән, аңа Фәһимә дә, Нурсия дә кирәкми. Ә Халидә дип шашына иде. Әсердәш үзе һаман аңардан җирәнә бугай. Яраткан кешең турында тешең сызлагандай сөйләшмиләрлә. Бит Халидә Гыймран дисәң нәфрәтенә буыла иде. Корсаклы хатынны тибә-тибә кыйнаган йырткыч. Мылтык түтәсе белән Сафа абзыйның маңгаен тишкән йырткыч. Халидәнең телендә йырткыч кушаматы 100гә төрләнер иде. Берсендә Нурсия, ул йырткыч дигәнең иркәләгәндә аю кебек йомшара дип, әздән генә ычкындырмады. Читен иде, ай читен. Энә ачы хәтле серен дә яшермәгән сердәше белән йөрәк хәлләрен уртаклашасы килә иде. Халидә сизгән сыман, бүтәннәр белән чуала дияле тагы, йырткыч, диде. Бүтәннәр төркемендә мөгаен бер Нурсия генә түгел иде. Гыймран бистәдә дә шаяра икән. Хат ташучының колагына хәбәрләрне җил китереп кенә сылый. Фәлән хатын минеке дип мактанган, фәлән хатын мин аныкы дип чытлыкланган. Ирнең кочагында майсыман эрегән Нурсия генә авызына су капты. Чөнки Гыймран, әгәр дә мәгәр йомран төсле Халидәгә сүз ташысаң, үтерәм, диде. Фәһимәнең игезәк малайлары туды. Алар бишектә генә фәрештә иде. Аталары камышлыкта гөрес-гөрес үрдәк атса, бот хәтле игезәкләр этмәче җәзалап кул шымартты. Бишара хайваннарның үләксәсеннән урамдагы кыюлар сасыды. Гыймран аларның һәр явызлыгын хуплап, акча белән азындырды. 9 яшьтә Кавый белән Бакый бистә кибетендә сыра белән сыйлана иде. Кыйнала-кыйнала сынган сөякләре ялганмаган әниләре бик яшьләй гүргә кереп яткач, малайларның күзеннән 2 бөртек яшь таммады. Аталары кебек каты бәгырли иде Кавый белән Бакый. Яшь әнине алар чәйнәп кенә йотачак иде. Шуңа күрә Гыймранның сөяркәләре мин дип аның йортына ыргылмады. Ә Нурсия барысына да түзәргә риза иде. Тол иргә иң кулай хатын ул иде инде. Ул
Аш-суга оста, чиста пөхтә. Җанында шешелмәгән, түгелмәгән наз һәм сөю. Ләкин аның кулын сорап ишек шакымадылар. Гыймран таптап ялтыраткан сукмакларга тузан кунды. Аның каравы Халидәләр тәрәзәсендә ут тиз сүнә иде. Колакка сизгер иде Нурсия. Күршесенең капка келәсе шалтыраса да уяна иде. Ә монда, келәдән алда, лос-лос турдан узган аяк тавышы. Кем дип баш ватма? Гыймран. Ул гына борын яфракларын киңәйтеп мыш-мыш сулый. Кая бара дип табышмакка җавап эзләмә. Урам Халидәләр белән бетә. Ары табан тау. Итәк астында учак ягып кыймак пешерә икән бу сердәш. Йырткычны күрә алмыйм диюләре чепчи ялган. Бәлки күрә алмыйдыр, бәлки монысы хактыр. Халидә бик гарьчел иде. Ул теге чакта, чәче кыркылган чакта егетнең төкереп китүен гафу итмәде. Шуның өчен үчегүе дә ихтимал. Менә Гыймранны үзенә яләштерер дә, аннары артына тибәр. Нурсияне елата-елата дөньядагы бердән-бер татлы җимешеннән аерганын белсә икән сердәш. Белмәде. Югыйсә, йөрәкне телеп, көлә-көлә төнге маҗараларын сөйләмәс иде. Төкергән төкерекләрен үзеннән ялаттым аждаһаның. 4 аякта үрмәләттем. Чык миңа кияүгә ди. Мәйтәм, айны да учлап тотар идең дә. Буең кыскарак. Төннәрен урманда эри торган гадәтен кабат яңартты күрше. Тәрәзәдә ут кабынмады. Гыймран бикле ишеккә килде дә китте, килде дә китте. Ул ялгыш та Нурсиянең капкасына бәрелмәде. Ир Халидә кармагында шәбәләнә иде. Шулай. Хәйләкәр сердәш аның канын уйнатып тилертә шаштыра иде. Бер вакыт ул күршесенең ишек алдында ят кеше күрде. Көпә-көндез. Гыймранны көнләштерер өчен сөяркә тапкан дип уйлады Нурсия. Йомыкый гына Халидә дөньяның сыртына атланып чаба, берсене тә икенчесен тарта. Нурсия генә Гыймранга тугрылык саклап күзләренә пәрдә курды менә. Тезелеш прорабы ишул. Аягына күгәргән кадак кадалган да, шуның урыны шешкән. Ярасын чистартып бәйләдем, диде Халидә, аны бер катлыга санап. Янәсе, бистәдә хастаханә ябык икән. Мыжлаган шир сырхау белән ябалар ди сиңа. Күзгә төтен җибәрә төлке бикә. Гаҗәп, ят ир 4-5 мәртәбә күренде дә эзен суытты. Ә 3 айдан Халидәнең җиңелчә генә корсагы кабарды. Карбыз йыттың ахрысы, диде Нурсия киная белән. Юттым шул. Халидәнең күзендә яшь тамчылары җемелдәде. Оят кызый. Сиңа әйтергә дә хурландым. Үзең дә инде ачык авыз. 3 тапкыр очрашкан прораптан балага узасың, дип шелтәләде Нурсия. Аягына кадак кадалган имеш. Ә үзенең сөенештән дөньясы нурланды. Ниһаять, көндәшләр ярышы тәмам. Хәзер Гыймран алтынга мончылса да хыянәтче күбәләккә өйләнмәячәк. Халидә күкерт сыман кабынды. Син нәрсә? Мин ул прорабның исемен дә сорамадым. Ярасын бәйләдем дә җибәрдем. Җилдән яралган алайса балаң. Яралмаган. Аның әтисе Гыймран. Нурсиянең умыртка баганасы чатнады. Я Аллам, нишләдең син, диде ул җан ачысы белән. Син! Син урлап минем иң татлы җимешемне өздең дияргә көче җитмәде. Әсердәш аны үзенчә аңлады. Әйе, Гыймран әдәм актыгы. Мин дә тиле. Акыллы кеше шул йырткыч белән төн кунмас иде. Тиргә, орыш, эт итеп сүк, дускаем. Шуннан соң Нурсиянең хәле җиңеләйсә икән.
Димәк, Гыймранны бала белән бәйләмәкче була, сирәлчек. Әйе, Халидә, сирәлчек. Яратмаган ир белән йоклаган хатынны тагын ничек атыйсың? Ул да изге түгел. Әмма Нурсия яратып сыйынды Гыймран куенына. Яратып. Нәрсә соң? Аңа әйтәсеңме соң бала турында? Ашыкмыйм әле. Бераз сабыр итәм. Халидәнең күзләре хәйләкәр кысылды. Тик дөнья аңардан да хәйләкәррәк иде. Бер көнне атау болынында Гыймран очрады. Күршең түгәрәкләнә, шулаймы? Диде ул туп-туры. Гыймранның кайчан әдәп кагыйдәләрен үтәп кәпләшкәне бар. Көнләшәсеңме? Тел очын йылан агуы әчеттерде. Шагып, аның бу ирне айнытасы килә иде. Кемнән? Гыймран сагайды. Әллә атаңны фәлән. Әллә шул менә. Сиңа сылар әле аягына кадак кадалган прораб баласын. Исемсез төзүче бистәдә вакытлыча эшләде. Аны мир буйлап эзләп интекмәс бит инде. Янында гына син тыпыр-тыпыр биегәндә. Гыймранның тавык тәпиләре белән бизәлгән йөзе бер агарды, бер кызарды. Мине узгынчы этләргә алыштырдымы ни? Синнән гайры ирем юк ди бит себерке. Урталай сындырам. Тары кебек акылы таралган ир себеркене урталай сындырырга өлгермәде. Ауда ул минем биләмәдә үрдәк атасыз дип, Хаврур шуашын сугып үтерде. Гыймранны 13 елга хөкемгә тарттылар. Әмма төрмә төтенендә бер ысланган шома балык 5 ел булганчык суда йөзгәч иреккә чыкты. Ике хатын аны ике төрле көтте. Нурсия һаман да яратып, ә Халидә хыянәт итеп. Кызы тугач ул, "Их, бала әтисез үсә" дип моңланды да, кунакчасына шибәр генә балта астасын кундырды. 5 ел алар язылышмыйча гына яшәделәр. Нигә кинәт кенә бозылыштылар? Бу хикмәт иде. Халидә яшь ирен иртән узатты, ә кич Гыймран кайтты. Монда ниндидер очы-очка ялганмаган бәйләнеш бар иде. Ник гаҗәпләнә Нурсия? Сердәше суқыр карчыкның оныгы лабаса. Әбисе сыман ерак чакрымнардан тыйымлау сәләте аңа да бирелгән иде күрәсең. 4нче бүлек. Хатын кулын йодрыклап кат-кат күзләрен уды. Иртәнге туман белән өретелеп, таудан Халидә төшә иде. Ул туп-туры Нурсияләргә табан атлый. Я Ходай, моңарчы төнләгенә җанлана иде. Ә бүген Нурсия кычкырып дугаларын укырга кереште. Ләкин рәк килә иде. Шу хатын саташа түгелме соң? Нинди Халидә ди? Кунак кызыла баса бу. Кара. Атлап йөрешләре таш Халидәнеке. Таң атешләре дә уянмаган. Син аяк өстендә дип мыгырданды Нурсия. Ишек ачылганында ишетмәдем. Син каты йоклыйсың, апа. Йоклар сиңа. Минем ярты гомерем уяу үтте. Борчуларың күптер, апа. Каян? Жан кыйнарга исерек ирем юк, тәүфиксыз балам юк, усал кайнанам юк, ут үрләтеп талашыр күршем юк. Нәрсәдер эштән кимерә димәк. Анысыз синең хәсрәт түгел, бала. Әйтми дигәч тә теге. Ачуланма инде, апа. Алиянең күзләре яшьләнгән иде. Әйтерсең кирпекләренә шык бөртеге кунган. Һәркемнең үз уе да, үз моңы шул. Аның да күңелендә бер сагыш кышы талпынадыр. Чит җирләр, чит кешеләр. Элеккеге елларда уку йортларыннан студентларны бәрәңгә алырга җибәрәләр иде. Хәзер әллә нинди мода. Риваят, әкият, хикаят, фәлән фәсмәт. Әтиянисендә сагынадыр шәт.
Әйдә, бистәнең ала каргалары белән дуслаштырам. Кызгану хисе Нурсияне йомшартты. Аларда сүз буарлык. Берсенең салам бөртеге хәтле гайбәтеннән, икенчесе кибәние. Урман аша үтеп бистә башына кергәндә генә арттан машина кычкыртты. Нурсиянең йөрәге какты. Гыймран баш кисәрләре. Кичтән үк шомланган иде хатын. Авылга тагын бер бәхетсезлек агыласыман иде. Аның йорты өстендә генә тубал-тубал кара коңгырт булыт асылынды. Ни яңгыр, ни боз булыты. Ул кызны юл кырыена табан кысырыклап җилкәсе белән ышыклады. Тик тор, бала. Җир тишеп тышкан чинаткан дәҗҗаллардан якты дөнья йөзләрендә кем качып кутылсын ди. Әй син, җен хатыны, артыңа кемне яшердең? Машина тәрәзәсеннән игезәк сыңары бүселде. Жәле, каплама. Ни, ыланнар, шәһәрдәге туганымның кызые. Авыр йөк күтәрдемени? Нурсиянең аяк буыннары сыгылды. Туганыңмыни, фәлән, дип сүгенде сыңар. Һәм сикереп төшеп хатынны читкә йолкып атты. Каплама дигәч, каплама. Оһо, безнең биләмәдә яңа түшкә. Шибәр каһәр. Ничек безнең кулларда үчте кисикермәдең икән син, фәләнеңне. Жәле яулыгыңны сал. Кит, хәшәрәт! Кыз чебен куган сыман кулы белән селтәнде. Хатынның күз аллары караңгыланды. Көпә-көндез дөнья белән хушлашырга язган икән Ходай. Хәзер аны да, Алияне дә сугып җиргә сеңдерә булар. Бакый төшәле, фәлән! Монда бер түшкәсе миңа кизәне. Ха! Икенче игезәк сыңары машинадан гына ырылдады. Хәзер булашмыйк, фәлән. Төнлә яулыгын шиштереп чәчен тарарбыз. Киттек. Дәшмә зинһар, бала, дип пышылдады Нурсия. Алиянең исә күзләре нәфрәт белән күмерләнеп яна иде. Машина тәгәрмәченнән пырылдап очкан тузаннан икесе дә ках-ках йөткерделәр. Менә шулар инде Гыймран малайлары. Алардан милициядә шурли. Әйдә кире борылыйк, бала. Риваять кайгысы мени монда. Төнлә әбиз ишегеңне кайырып керәчәкләр инде. Кыз бәхәсләшмәде. Жан кадерлерәк иде. Син аларның әшәкелеген белсәң иде, бала. Алла суктырыр инде дә бер. Ул көннәрне күрмәбез инде без. Күрерсең, апа. Бигрәк кистереп әйтеп куя бу бала. Милицияга гариза язып илтмәкче ахрысы. Я Аллам, хәзер генә зарланды бит хатын. Ул баш кисәрләрдән милиция үзе дә шурли диде. Төштән соң үзәккә автобус бара. Башың сау чакта казаның асыптыр, бала. Төнлә әбиз ишекне кайырачаклар. Алия юлдагы таш кисәген тибеп очырды. Юк. Нәрсә юк, бала? Эшемне төгәлләмичә мин бер кая да китмим. Менә шулар инде дидең мәле син? Хатынның зиһене чуалган иде. Кайчан әйттем? Нәрсә әйттем, бала? Гыймран малайлары дидем. Син аларның корбаны инде хәзер, бала. Яшь кызларны харап итә кабахәтләр. Я кая яшерим мин сине, бала? Изгәләнмә, апа. Алар миңа шәнти бармак белән дә кагылмас. Их, син игезәкләрнең явызлыгына тармаган шул, дип әрнеде Нурсия. Я кая яшерергә бу кыз баланы? Пешәнлеккәме? Идән астынамы? Дөньяңны актарып табачаклар бит. Алия бүлмәсендә озак кына утырды. Сызык кына ачык ишектән аның ярты ягы гына күренә иде. Хуҗабикәнең күзе очлы иде. Теге тартмачык белән уйный. Менә ул урыныннан торып, дәшми-тынмый гына ишек алдына чыкты. Мәгәен шайтан коткысыдыр. Югыйсә хатынның кеше әйберенә ымсынганы юк иде. Ул бусагадан сикереп кенә үтеп тартмачыкка иелде. Я Ходаям,
Нинди карарлыклар соң булар? 4 бөртек. Әстәгъфирулла. Кипшенгән шомыртлар. Ялды идәннәре сыгылды. Нурсия үкшәсенә ут элгәндәй кече бүлмәгә атылды. Юк, шайтан алдады, шайтан. Шомырт дип нәрсә күрсәтте икән мәлгун. Көн чамасыз озын тоелды. Хәерсез кара коңгырт болытлар шуышып, Гыймран малайларының йорты кыегына эленде. Аларда ши-ши музыка чинаталар иде. Төнлә пәри туе гөрләтерләр мөгаен. Күпме кыз кыркынның башын ашадылар шул йортта. Чираттагысы Нурсия кунагы. Алия бик тыныч. Көндез беркем дә янап куркытмаган кебек. Яле, җылыгына киендә идән астына чум, диде Нурсия, ваемсыз кызга боерып. Өстеңә сәләмәләр ташлармын. Тапмаслар, не буш. Алар сиңа тиеме, апа? Тие дип, әллә тагы. Ул монысына төгәл генә җавап бирә алмый иде. Егезәкләр аталары белән Нурсия арасындагы гыйшык маҗараларыннан хәбәрдар иде. Шуны белгән тәкъдирдә дә Нурсияне санламый иде алар. Җен хатыны иде аның кушаматы. Җен хатыны. Нинди ямсыз исем. Гыймран белән кушылсалар, бәлки югияниләренә юньләп эндәшерләр иде. Худайдан узып, җанымны суырмаслар әле, диде ул хисләреннән уялып. Бер катлы кәбестә. Аның ни нәрсә уйлаганы кызга бик мөһим ди. Сүзләрең алтын, апа. Аллаһы Тәгалә тәкъдиреңә язмаса, 100 юлбарыс та куркыныч түгел. Теләсәң, идән астына үзең кач. Ә мин эш белән киттем. Төнгә каршы ниткән эш ул? Кунак көлемсерәп куйды. Аның бу куркак хатынга буйсынырга исәбендә дә юк иде. Ул тартмачыгында казынды да, кырт чаккандай торып урамга йөгерде. Нурсия аның артыннан күзәтергә теләп тәрәзәгә капланды. Әмма кыз караңгылыкта йотылган иде. Өстәлдәге тартмачыкның капкачы ачык икән. Йозагын бозгач, ул аны зур сумкасына тыга иде. Ашыгып онытты бугай. Җен алдамаган, кипкән шомыртлар. Тик алар нишләптер кимегән. 3 генә. Берсе ярыкка кысылган дисәң, ярыгы да юк. Искә төшсә, йөрәккә кан сава. Халидә дә шомырт киптерә иде бит. Осталыкта телсез әбисеннән дә уздырды ул. Бер вакыт ярты сөнчәле эш китү кизүеннән тәгәрәп ятты. Әсердәшенең шомырт суын ясап эчкән кешеләр ихтә димичә кикереп кенә йөрде. Кинәт даңдың бикле ишеккә типтеләр. Баш кисәрләр. Ялгыз хатынның ишеге җәйге күбәләк инде ул. Өф диберсәң канаты кайырыла. Көне буе җыелган курку куырылып бирешкән иде бугай. Хатын алай ук җибемәде. Үзенә генә ишетелерлек итеп. Кеше кебек түгел инде сез. Җимерәсез, диде. Ул игезәкләрне гомер буе аермады. Кавый белән Бакый бер үк төстә, бер үк кыяфәттә иде. Син кайсысысың әле? Мөгезлесе. Ирен читләренә буй-буй селәгә яккан егет, суда йөзгәндәй таза беләкләре белән һава ишеп, алгы бүлмәгә ыргылды. Кайда кунагың? Нинди кунак, улым? Ой, беренче мәртәбә улым, диде Нурсия. Гыймран белән никахланса, аның улларына шулай дәшәр микәнни? Бүлмәдә өермәдәй бетерелгән башкисәр бәләкәй гәүдәле хатынны чебен сыман учында сытарга җыенгандай бармакларын тырпайтты. Кайда Чәчбикә? Алияме? Алия. Нурсия аркасы белән сагыз төсле диварга ябышты. Китте дисә, сумкасы да, яулыгы да урындыкта. Бистәдә, дусларында.
Кунам апа диде. Безнең вакыт күп, көтәрбез. Кайткач та үзең җитәкләп китерәсең. Шылдыма, җен хатына. Кирегә катсаң, өеңдә бикләп яндырабыз. Тегеләр кебек. Егет Халидәләр ягына төртеп бармак шартлатты. Көпә-көндез утта өтәбез. Безгә судта төрмә дә юк. Шигәләр зиңгелдәп шаулады. Юк шул, сезгә бернинди дә хөкем юк. Хатын тупсасы ватылган ишеген көч хәл белән күтәреп япты. Тәне утта пешкәндәй кыза иде. Бу нәсел бәндәләреннән иман җәяү качкан. Бу нәсел бәндәләренә чебен ни дә кеше ни. Гыймран зарлансаң да якламаячак. Игезәкләренә табынган әдәмнән мәрхәмәт көтмә инде. Яллам, күктән аңа коточкыч җәза юлланыр, һәм ул да Халидәләр сыман утта куырылыр микән? Гөнаһысы шундый ук кичермәслекмени соң, я? Фаҗиганың сәбәбен яшерде, әйе, яшерде. Аның телен канатканчы тешләттерделәр, һәм менә шул тешләнгән теле белән үзен дә утка атачаклар. Нурсия көчсез иде. Тәвәккәл түгел иде. Баш алып качардай урының булса икән. Бәлки, Алия аны вакытлыча гына үзләрендә яшәтер. Кайчандыр ике сердә шәһәр турында хыялланганнар иде. Матур киенергә яраткан Нурсия биек үкчәле туфлидән генә тротуардан теркелде имеш. Сөнчәледә язын көзен билдән пычрак, аяктагы резин итек. Яшь кызларга ниям инде? Китмәделәр. Авыл баткаклыгы суырды. Хатын ухылдап, салкын идәнгә егылды. Тәне барыбер суынмады. Ул ыңгырашып уңга сулга чайкалды. Яшь чакта шәһәр сеңдерер иде әле. Хәзер гомер көзенең сары яфракларын җил кыштырдатканда, кайсы Ташпулат бусагасыннан уздырсын ди. Кала урамнарында Нурсиядән башка да чүплек савытында актарынган хәерчеләр күп. Аның язмышы шушы сөнчәле. Җәзасы да шушы сөнчәледә. Әллә чытыр-чытыр янганда ник коткармыйсың сердәш дип Халидә каргады микән? Бишенче бүлек. Җәй буе туфракка бер тамчы яңгыр таммады. Кайчандыр ярыннан тулып ташып аккан Сөлчә елгасы чыпчыклар кыенса сыйрагы күмелмәс дәрәҗәдә саекты да, аннан бөтенләй корыды. Бүген төбендә ком. Кәҗә тавы битеннән шилтерәп аккан чишмә юлын адаштырган диделәр. Августта исә уптым илаһи кыюлардан су качты. Бер көнне Халидә бакчасыннан гына аңа эндәште. Урманда аулак чишмә бар. Әбекәйләр заманыннан бирле ага инде ул. Савыт бир, сиңа да чәйлек ап кайтам. Шу, мин дә барам, урынында белеп калырмын дип, Нурсия җилкәсенә чиләк киянте аскан иде, күршесе туктатты. Барма, минем сукмагым әйләнгеч. Кеше арытып монда. Нурсия аңлады. Гыймранны аулый. Ялгыз гына бала үстерүләре авырдыр. Башта ни уйлаган җилбәзәк. Кеше өлешен умырды да, кызын калкан итеп, хокукларын дауламакчы хәзер. Гыймран Нурсиянеке иде. Нурсиянеке. Шәнти бармагыннан тотынып, чәч бөртегенә кадәр аныкы иде. Ул да хәйлә капчыгын кысып бәйләде. Эй, бармасам да ярый әле. Гыймранның үз шире кузгалган ди. Кисә тапый ди, Алла сакласын. Син дә кызың белән күзенә чалынма. Нурсия кара буяуны кызганмады. Бала синеке дип, маңгаең белән таш чүкесәң дә ышанмаячак Гыймран. Чөнки йортыңда чит ират исе чыгардың.
Гыймран шуңа җенләнә. Кем әле аңа бала аткара? Халидәнең күзләре усал кысылды. Минем кызыма йырткыч ата кирәкми. Карале, син... Кинәт сердәше аңа шикләнеп карады. Әллә шул баш кисәргә гашыйкмы син? Бик сайрыйсың бит. Телеңдә гел Гыймран. Бик уңайлы вакыт иде бу. Кырда түк шунда күңелеңдәге сер юшкынын. Якын сердәш терәлеп яшәгән күрше, аннан битәр хатын-кыз бер-берсен кичермәсләр идемени. Ах, юк, малында, акчасында, хәтта соңгы телем ипиендә бүлешә хатын-кыз. Әмма ир бирми. Яратмаса да, аңа бүтәннәрне кагылдырмый ул. Алайда Нурсия читтән генә суктырып. Әүен хәтле тап-таза ирне әрәм яткырмаска иде инде, диде. Гыймран бистә хатыннары белән себерелеп туйгач, сабынлап юарсың да, түшәгеңә салырсың, диде Халидә, нигәдер турсайып. Нурсия дә ачуын тыя алмады. Син соң, үзең соң, кем әле ул хәтле? Сиңа да йортка кергәннәр иде бит. Керерләр дә? Мин синең кебек саз бакасы түгел. Күлдә генә бакылдап ирләр чакырмыйм. Алар үзләре эзләп таба. Сердәш бәгыргә бер юлы 100 өнә белән чәнчеде. Савыт талмады ул. Пыр-пыр тузынып өенә китте. Күңелендәген түгимеш. Телсез карчыгыны гыла баса ул. Әнә сөйләмәсәң дә барысында сизгән. Икенче көнне Нурсия кибет каршында Гыймран белән күреште. Эчә-эчә ирнең йөзе камыр кебек кабарган иде. Әйт әле, җен хатыны. Күршеңне нишләтим? 3 төн рәттән килдем. Ишеген ачмады, диде Гыймран, ярылган иреннәрен ялап. Нурсия сердәшенең кичәге кахкаһасын йотып бетермәгән иде. Балга сырышкан чебеннәр шикелле инде сез ирләр. Тәки Халидә дип үләсез. Кайсы кызга гына ачып өлгерсен инде ул ишеген? Башка сакал мыекка ача алайса. Ир тешен шыгырдатты. Без сикемсез сөяк алайса. Баласы кемгә охшаган? Кемгә дип? Һәр хәлдә сиңа түгел. Үз атасынадыр. Теге прорабка. Кызын да үзе сыман йомыкый урман пәри итеп тәрбияләде инде. Миннән 100 чиергән хатыннарга көн юк. Ишет. Гыймран кулындагы буш шешәсен баскычка томырды. Ханың ни белән янаганын белсә икән Нурсия. Гыймранның гайрәтен чигереп, Халидәдән биздерәм дип кенә зәһәрләнде бит ул. Ә моның ахыры котышкыч фаҗига белән тәмамланды. Соңгы арада миндә умарта күче жуылды диярсең. Хатын йокысызлыктан җәфалана иде. Төнлә ул тамагы чатнап су эчәргә торды. Капка төбеннән 3 ир узып китте дә уңга борылды. Нурсия ян тәрәзәгә бакты. Ай яктысында дөнья ап-ачык күренә иде. Менә төнге кошлар Халидәләр капкасыннан сикерде. И Ходаем, сердәшнең азуы чамадан ашты. Күч ирләр белән шаяра дип уйлаган гына иде хатын. Бер юлы 3 төштә, келәт, сарай, өй нәүешендә ут үрләде. Һәм Нурсияның шарайган күзләре белән бергә үсте, зурайды. Ут төрттеләр! Разбой! Хатын аякларын сөйрәп ишеккә ташланды. Әмма өй алдында аны сугып йыктылар. Мышнавыннан таныды Нурсия. Гыймран. Аулама җен, үтерәм дип ысылдады ир. Малайлар, живо чоланга качыгыз. Нишлисез сез йырткычлар? Кеше яндырасыз бит. Хатын авырткан тез капкачын уа-уа тормакчы иде. Гыймран аягы белән аның җилкәсенә басты. Шам булдым.
Сүндерегез, дип шәбәләнде борыны белән идәнгә кадалган Нурсия. Баласы хакына. Әллә кайчан ит ирәли чатыр чабадыр, шайтан таягы, дип хихылдады ир. Чоландагы үсмер малайлар да көлеште. Син әти, аларның ишегенә көрәк терәдең, катырак янсыннар дидең. Шамды имәнчекләр. Бар, син чык. Гыймран аягын алды. Чык диләр, чукрак. Кымганыңда суың булса сип. Бер кашык суга тилмергән авыл халкы утны ничек авызлыкласын ди. Хәер, су да көчсез иде монда. Йокы сүреме белән исергән кеше уянып йөгергәндә, бүрәнәләр кисәүгә үрелгән иде. Төн җилсез, бәхетең ут сиңа авышмады, диделәр Нурсиягә. Ә ул акылдан язгандай Халидәне эзләде. Кемдер аны бистәдә кунакта диде. Юк, сердәше өйдә иде. Кич кырын ул бакчасында бәрәңге казыды. Димәк, янды. Кызы белән икәүләшеп янды. Бу мәхшәргә Гыймранның мыегы да селкенмәде. Ул йодрыгын хатынның борынына ашкып. Иснәдеңме? Диде. Иснәдең, аха. Әгәр исемемне төрләндерсәң, балта белән башыңны шәрдәклим. Үзәктән тикшерсәләр әйт, кичтән чүп яндырды диген. Учагын сүндермәгән диген. Кайнар көлдән дөрләгән ут диген. Астагына шик-фәләннәрнең тишек тышыгын томала. 3 көннән милиция хуҗа гаебе белән дип эшне япты. Халидә бистәдә дигән хәбәр дә расланмады. Көл өемен генә зиратка илтеп күмделәр. Шушы хәлләрдән соң Нурсия буйыкты. Гыймраннан да күңеле сүрелде. Кеше яндырам дип үттертмәдек без, диде ир берсендә уфтанып. Сабак бирмәкче идем малайлар белән. Тәкәбер Халидә йорт җирсез калса, бәлкем миңа кияүгә чыгар дидем. Баласы белән дә ала идем мин аны. Шибәри суанасы. Кайсы җире шибәре? Инде Нурсия мәрхүмәдән дә көнләшә иде. Әлеге фаҗига еллар тузаны белән күмелер дисә, шу, вакытны ашыктырма икән. Аның үз бизмәне, үз чамасы. Гыймранга яңадан хисләр кайнарланган мәлләр иде. Тегесе дә эчүен ташлап, хуҗалыгын тергезә. Очраганда әллә ничә төрле ишарә белән ул күз кысулар, ул елмаюлар уза иде. Әлбәттә, җил кытырса, хәтер уянса, тузанны өермә ясап һавага күтәрелә һәм көн яктысын күңелне каплап шомландыра иде. Янды бит Халидә белән кызы. Янды. Хатын бер өермәдә тынчыгып, бер яктыга үрмәләп яшәгәндә генә мәрхүмәнең рухы эзәрлекләргә тотынды. Төннәрдән бер төнне тау өстенә чыгып басты Халидә. Нәкъ шымыртлар каралган чак иде. Менә 15 ел шулай. Нурсия аптырагач бистәдәге белекле карчыкны үзендә кундырды. Икәү тауга текәлеп, озак баскычта утырдылар. Әнә, диде хатын карчыкны җиңеннән йолыккалап. Кызы белән. Кая. Билекченең күзләре алмаз иде. Ул алайда күзлек киде. Юк бит, бәбкәм. Бер ни дә юк бит. Нарат ботаклары гына тырпаешкан. Әнә. Халидәнең кулында чиләк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Карчык дуга укып Нурсиянең битенә өрде. Җен алды, бәбкәм. Ширле син, бәбкәм. Аллаһы Тәгалә сиңа мондый җәзаны никләр тәгаенләде икән соң? Тәүбә. Аңа билекче дә ярдәм итмәде. Ходай да кичермәслек гөнаһны
Әдәм кулы белән генә юарлык түгел иде шул. Ә гөнаһ, күр, галәмне айкап кире үзеңә кайта. Җәза булып. Бүген Гыймран малайлары яндырабыз дип аңа янады. Бәрә шул инде яна. Тәрәзәләр кып-кызыл баса. Нурсиянең борыны төтен исен тоймый микәнни? Атын ишеккә табан шуышты. Я Ходаем, тыштан терәтмәгәннәр. Котыла икән, котыла. Халидә дә ут камагач ишекне эткәндер. Нурсиягә 20 адым гына иде югыйсә. Коткара ала иде. Нурсия туп кебек өйалды баскычыннан мәтәлде. Авырту сизмәде. Аңа ничек тә читкәрәк шуышырга кирәк иде. Төнге салкынча һава айнытып җибәрде. Аның тәрәзәсе кызаргач, димәк, каршы урамда яналар. Ах, Аллам, кемгә хәсрәт тагы дип, Нурсия капкага табан титаклады. Әллә аяк бармагы сынган, әллә каймыккан иде. Ялангач беләкләргә кызу бәрелде. Я Ходай! Гыймран малайларының алпавыт утары хәтле йорты утка төренгән. Нишләп тып-тын гына яна ул? Нишләп аны сүндермиләр? Кыюларда мөлдерәмә тулы су. Кеше юк, кеше. Авылда аксак-туксак карт-коры гына. Бистә ягында янгын машиналары улашты. Күргәннәр булыр. Күрмини. Офыкны өтәлә баса. Койма буенда кунак кызы белән маңгайга маңгай бәрелештеләр. Кайда идең син, бала? Атын үз алдына калтырый иде. Баш кисәрләр сине таптырып, җилегемне киптерде. Йортыңа ут төртәбез диләр. Сиңа чират тимәс әле. Үзләре янып ята бит, диде кыз тыныч кына. Әйтерсең, салам кибәненә шырпы сызып ыргытканнар. Эй, бу яшьләрнең гамьсезлеге. Йорты төзелер анысы. Гыймран малайларының акчасы күп. Эштә кеше фәлән генә калмасын. Киштән бик шау-шу иде анда. Нурсия баягы соравына җавап ишетмәгән иде. Кайда идең син? Күп белсәң тиз картаерсың, апа. Яшәүгә табан бармабыз, әйе. Пожар ягыннан кайтышың ахрысы. Шикләнмә. Авызымнан ут өрдертергә мин аждаһа түгел. Җә, сурайып тормыйк. Кирик. Бездән ни ярдәм инде? Иркенләп янсыннар, әйеме? Сезнең авылда шундый гадәт бармы әллә? Кыз аның һәр сүзен кирегә сукалы иде. Нинди гадәт ул? Ирактан гына тамаша кылу. Нурсиянең күз кабагы тартышты. Ах, Алла! Кыек атып туры тидерә бу тел бистәсе. Күбәләк канаты белән җилпенеп учак сүндерсә икән, диде ул. Син тугарылма, яме? Өй янды дип, алар кара ниятләреннән тайшынмас. Бер нәпселәрен сузганнар икән, тагын килерләр. Сиңа риваятме, башыңмы кыйбат? Бүген тынычлап йокла. Таң белән мин сине арканлап олы юл тукталышына илтәм. Әйтми дигәч тә теге. Тик ул җилгә генә гайрәтләнгән икән. Иртән кызның караваты буш иде. Ничек мыштым гына сызасың ул, я? Урамнан шаулаша-шаулаша хатыннар үтте. Бистә гайбәтчеләре янгын карый имеш. Нурсия ул якка күз салырга да курка. Кисәү иемедер инде. Кайчандыр үсмер игезәкләр Халидәгә ут төрткән иде. Ә бүген үзләре янды. Ходай чакыр-чакырны тигезли икән ул. Атын нишләргә дип йөдәгәндә Алия кайтты. Син әйтми дигәч тә теге кар кебек ирисең билләһи. Җыен, бистә ашагына тукталышка озатам. Соңгы автобус түгелдер бит, апа.
Бар, син Гыймраныңның хәлен белеш. Нинди сүз бу? Нишләп минем Гыймран ди әле ул? Нурсия шап-шып алъяпкыч итәген какты. Алдашма, апа. Күзләреңдә гел шул ир шәүләсе. Кыз дыңгылдатып урта ишекне япты. Бу юлысы турыдан ир-атлар узды. Гыймранның йөрәге ярылган мәллә. Кайгы күсәге үз капкаңа бик каты ора шул. Алтынчы бүлек. Җирдә ауный-ауный үкергән Гыймран яралы бүрегә охшаган иде. Нурсия хатыннар арасында басып торды да абына серлегә иене атлады. Я Ходай, йырткычка да бала кызганыч икән. Аларда да жан дигән нәзберек нәрсә бар икән. Хай, ышынып та яшәдең, Гыймран. Менә сиңа да тобадан да тирәнрәк яра уйдылар. Түз, шыда хәзер. Хатын баскычтан мүкәләп менде. Ул Гыймран өчен дәртләнеп хәлсезләнгән иде. Апа, нишлисең син, апа? Алия аны култыклап алды. Башың әйләнәме әллә, апа? Даруларың кайда? Анда бит. Анда. Нурсиянең теле кермәкләнә иде. Анда Гыймран абзаң акылга җиңеләйгән. Игезәк сыңары төтөнгә тончыгып үлгән бит. Юатыр гына идем бичаракаемны. Бистә гайбәтчеләре шикрәйгән. Тәмләп шәйнәрләр иде соңыннан. Кыз бер нинди гаҗәпләнү дә белгертмәде. Ят син, апа, ят, диде. Гыймранга хая авырдыр. Ата кеше бит. Аның тегесе, икенче игезәге, шыр исерек, кесәсендә аракы шешәсе. Авылыгыз белән утка тотам дип акыра. Дару да хәл истәмәде. Алия пешергән үләнле чәй дә тынычландырмады. Тыкрык башыннан гына карап кил, бала. Нишлиләр икән? Кемнәр, апа? Соң халык инде. Гыймран инде. Алия уч төбеннән генә укыгандай. Ирләр кабер казый. Корымга буялган Гыймран тәмәке киретә. Әлен сорашасы иде. Битеннән сыйпап, берәр җылы сүз әйтәсе иде. Ник мин гайбәттән куркам соң әле? Әмма ул Алиядән кыенсынды. Кыз маңгаена хәтле каплаган яулыгының очын бетерә-бетерә аны күзәтә иде. Үлмим мин. Ана кыз бәпкәсен тилгәннән саклаган кебек саклама. Әйтми дигәч тә теге, диде хатын, җаны кысылып. Әллә нәрсә дөньясы тар һәм кысан иде. Алайса мин тауда шымырт җыям. Алар каралып тәмлерә башлады. Шуны ашасаң кәефләнәсең, апа. Нурсия үзеннән күбекләр кайнатып аңа кычкырды. Мин шымырт яратмыйм! Мәйлең, апа, диде кыз җилкәсен җыерып. Нурсия мендәр тия-тия елады. Әйе, яратмый ул, яратмый! Тик бер кем дә аның күз яшьләрен сөртмәде. Алия гаип иде. Ялгызлык кочагында эшегән хатын уе белән Гыймранга сыенды. Әмма туң бәгырле ир дә салкын иде. Туганда ук боздан катырылган Гыймран ничек бүген генә җылынсын ди. Шушы минутларда нишли икән бичара? Аягына таш бәйләгәндәй вакыт бик әкрен кыймылды иде. Көндез тамактан аша үтмәде. Чәй кайнатып кызны көткән иде, ул исә кайтмады.
Шомыртлыкны каян күргән, хәерсез. Тауны аркылыга буйга гизгәндер инде шул хәтле гомер эчендә. Шәһәр халкы табигать дип үлә билләһи. Көн кичкә авышкач, Нурсия юынып чәчләрен рәтләде һәм иң матур күлмәген киеп урам буйлап китте. Күңел ялгышмаган. Гыймран капка төбендә тәмәке пыскыта иде. «Ни хәл син?» диде хатын йомшак тавыш белән. «Килдем әле менә. Әзрәк кайгыңны җиңеләйтим дим. Ходай сабырлык арты сабырлык өстәсен инде сиңа, Гыймран». Ир яңаклары бүлтәйгәнче тәмәкесен пуфылдатты. «Синең жәлләвеңә кем мохтаҗ, я?» «Җәйге мунча тиз җитешә. Яксам юынасыңмы? Йөзең корым гына». Ул Гыймранның чәченнән сыйпамакчы иде. Ир башын кыңгырайтты. «Әнә кәҗә тәкәсен сыйпа». «Эй, булмый икән, булмый. Бу әдәмгә тәмле телең әрәм. Аның белән үзе кебек ордым-бәрдем сөйләшергә кирәк икән». «Малайларыңны артык узындырган идең, Гыймран. Бәндә түссә дә, Алла түзми шул. Яндырам дип киштән мине өркеткән иде кайсыдыр. Ничава, бакыем исән бит. Бурычын кайтарыр. Вакытын үзең билгелә. Сиңа кайсы төндә җайлырак?» «Халидәгә сәгатен куеп килмәдегез бугай?» Нурсия дә усалланды. «Бу сынтый ичмасам. Сине Ходай кисәтте, Гыймран. Кара». «Карыйм, җен хатыны. Уңда да син, сулда да син». «Малайың сезнең идәме?» «Бер кызган, үзем колагына тукыйм». «Маташма. Ул бистәдә әшнәләре белән кайгысын юа. Мин генә аек монда. Бугаздан төшми». «Безнеңчә түгел икән, Гыймран», диде хатын тагын йомшарып. «Мөселманча түгел. Мәйет догага мохтаҗ». «Син үзеңә укыймы? Тукта, бакый кайгысын юдыртсын. Аннан иманыгызны кияшәк ул. Кайсыгыз ут төртте? Таныгыз яхшы чакта». Ирнең күзендә иман әсәре юк иде. 3 көн авылда җил дә исмәде. Эчә-эчә мие сыйгайган игезәкләр сыңары сөнчәлеләргә бурычын кайтарырга кереште. Урамнарда кәҗә сарык тапталды, каз-үрдәк изелде. Нурсиягә иң каты селәкте. Бакый машинасы белән сөздереп, капканы аударды. Кыймаларны иште. Хатын кыз кулы белән генә каккан-суккан рәшәткәләр чыдам түгел иде шул. Ләкин бу шумланып көткән бәлә белән чагыштырганда уен гына иде. Ут кына салмасын берүк. Тузыныр да ипләнер әле. Картая кешенең каны куйра, диде Нурсия. «Жүләр кан үзгәрми», диде Алия. «Мин икенче атнада китәм, апа». Хатын шатланды. Гыймранныкылар кунак кызы өчен каныкты лабаса. Бер үк вакытта моңсуда иде. Ияләште шушы җан иясенә. Тырт-тапырт сөйләшсәләр дә, иптәш иде әле. Сүз алышыр кеше иде. «Озакламый эшем бетә, апа». «Бәрәш, риваятыңны язмадың да бугай?» «Мин аны төгәллим инде, апа». «Төгәллисең, пычагым», диде Нурсия ризасыз гына. «Синең итәгеңә кыңгырау тагасы иде. Кайларда шылтырарсың икән. Ник мондый тилемсә уйлар миемне кайната? Кыңгырау тагасы имеш. Китәм дип бит әнә. Күңелеңнең тарлыгына үләрсең. Өйдәшеңә күпме сабыр иттең. Соңгы мәлдә генә чыгымлама, зинһар.
Үз мәшәкатеңдә муеннан ашкан. Койма капкаларың җирдә ята. Бистәгә балта остасы Гомәргә барам, диде ул. 5 ел күршем Халидә аны ир итеп асрады. Күрше хакын хаклап, ауган йыгылганны төзәтер бәлки. Күңел үсмәсә дә, бу хәрабә оясында яшәргә ярамый иде. Кинәт кыз су тамчысы кебек чәчрәп тамды. Юк, юк, син бик хәлсез, апа. Аякларың да сызлый. Гомәр дисеңме? Мин аны үзем чакырам. Нурсия, синең ише бала чаганы тыңламый ул. Бик кире кеше дисә дә, кыз ниятеннән чигенмәде. Адресын әйт, апа. Таш кибеттән соң 3нче йорт. Бәлки хатынның бармавы хәерлерәктер дә. Гомәр барыбер булышмас иде. Ир Халидәнең үлемен авыр кичерде. Һәм берсендә Нурсияне туктатып, авылыгыз белән дәҗҗаллар сез, диде. Карап торып кешеләр яндырдыгыз, диде. Ул бистәдә еш очрый, ләкин бер кайчан да исәнләшми иде. Койма капка сылтау гына. Нурсиянең ир җанындагы рәнҗешне алып ташлыйсы килә иде. Гомер кыска, фанилыктан бакыйлыкка бер адым. Хатын шушы ярты сөям аралыкта да гөнаһны артык күп тияде. Әзрәген бушатасы иде. Бушатасы. Хәер. Теге гөнаһның тары бөртеге хәтлесе дә тәмух казанында кайнатырга җитәдер. Нишләптер кыз озаклады. Яшь кешегә ярты сәгатьтә бистәне аркылыга буйга иңләргә була. Хат ташучы Нурсия ул чакрымнарны 1000 кат санаган инде. Эш пышу көчәйгән сайын көчәя иде. Балта остасы Алия белән сүз боткасы пешермәс. Ул өздереп кенә юк дияр. Кунак автобуска юлыгып утырып китмәс. Әйберләре монда. Әйбер дигәннән, тартмачык кайда соң әле? Өстәлдә күренми. Хатын үз-үзеннән уңайсызланып кына, карак янәсе, кызның дәү сумкасына тыгылды. Тартмачыкны тартып алып капкачын күтәрде. 3 бөртек кипкән шымырт бер почмактан икенче почмакка тәгәрәште. Ходай кисәткәндер мөгаен. Ашыгып урта ишекне генә япты. Атыла бәрелә Алия кайтып керде. Ой, кызык, диде ул ясалма көлеп. Ә үзенең йөзе аппак иде. Бистәдән хәтле куды. Әстәгым, бүреләр мәллә бала. Бүредән дә хәтәррәк, апа. Тыкырыкка кадәр ыжгыртты. Таптата иде. Машинасы белән чукырга мәтәлмәсе. Игезәк сыңар бакыймыни? Канатып тешлиләр бит имансызлар. Алла берсен җәзалады инде. Кинәт Нурсия йөрәген ушлады. Машинасы белән чукырга кадалды дисеңме? Без гөл туфрагы өчен казыган чукырдыр инде. Башы бәрелеп үлмәгәндер ич. Монысы да дөмексә Гыймран валлаһи тилерәчәк. Исерек ул, апа. Рулен кочаклап гыр-гыр йоклый. Кыз алгы бүлмәдә йон кофтасын киде. Аннан ишеккә арты белән басып, сумкасында казынырга кереште. Мин тау белән саубуллашам, диде ул сәер генә. Нурсия шаккатмады. Аның сәерлеген табигый кебек кабул итә башлаган иде. Тауга бакча сукмагыннан гына элдертәсе кеше нигәдер тыкрыкка табан борылды. Гыймран малае уянса, өзгәләп ыргыта бит, Ходаем. Алия күрәчәге белән шаярткан төсле, машина янына килеп тәрәзәсенә муенын сузды. Шуннан соң Гыймраннар очына төшеп китте ул. Нәрсә эзли? Нәрсә югалткан? Халидәләрнең йорты янасы кичтә хатынның йөрәге чимердәп уяган иде. Нәрсәдер сизенә иде Нурсия. Бүгендә нәкъ шул хәл. Йөрәк уйый. Ул ниндидер фаҗига буласын алдан ук тыеп туктарга әзерләнә кебек. Аптырагач хатын өй җыештырырга тотынды. Сәфәр кешесе артыннан идән юарга ярамый диләр.
Кунакның холкы кесәсендә генә. Кайтыр да хуш апа дияр. Нурсия кызның сибелгән таралган киемнәрен урындык артына илде. Зур сумканың замогы каптырылмаган иде. Кул үзеннән үзе тартмачыкка үрелде. Эй, Нурсия, Нурсия. Озын борыныңны бер кыстырасың инде. Ник шушы шомыртларга ишең кытыклана икән? Хатынның чәч төпләре кысышты. Шомырт берәү генә иде. Ушына утлы күмер кыйдылармыни? Ул тартмачыкны сумкага ташлады. Бөтен гәүдәсен көзән җыергандай кул-аяк тартышты. Димәк, бая икесен алган. Алар белән ни нәрсә кайнаштыра икән ул? Хатын әштер-эштер идәннәрне юды да, ике тимә йокы даруы кабып түшәккә уды. Нервысы җәя кебек тартылган, йөрәк кан сугармый иде. Эштән үзен ашап бетерде шул. Гомер сукмагы кыек сызылды. Яшьтән үк Гыймран белән кавышып, бер ябала үстерү иде исәбе. Бәндә сөйләр, тәкъдир көләр ди. Көлмәгән кая? Өмет хыяллар әнә теге җимерек рәшәткәләр кебек әз генә күңел җилкенсә, әле берсе, әле икенчесе тыртая. Аңа бәхет турында хыяллану килешми иде. Уйларында шәбәләнеп ята-ята йокы даруы тәмам изрәтте. Үлемне дә туймас дәрәҗәдә тетелеп йоклады ул. Шыгыр-шыгыр көйләгән тавышка уянганда, таң аткан, тәрәзәләргә кояшның алтынсу нурлары сирпелгән иде. Шыгыр-шыгыр, шыгыр-шыгыр. Шунда гына ул әрле-бирле йөрөнгән кунак кызын шәйләде. Иртүк нишлисең, бала? Әйтми дигәч тә теге. Синең уянганны көтәм, апа. Китәсеңмени? Бүген рейс кичкерәк якта бит. Беләм, апа. Син йокы белән төнге маҗараларны сизмәдең. Ерак-ерактан уратып тормыйм, апа. Миндә әни холкы. Сырлап бизәкләп мәшәкатьләнмим. Турысын әйтәм. Сөнчәледә 2 хәбәр бар. Ой, Аллам. Бакый рәнҗеттем әллә. Эләктеңме әллә шул бәдбәхет тырнагына? Син бит миңа туганым кебек якын хәзер. Онытый инде мырлашкан чакларыбызны, бала. Хәтереңдә мине әшәк итеп саклама, яме? Ашыкма, апа. Соңрак бәхилләшербез. Хәбәрнең беренчесе. Исерек бакыегыз машинасында үз кысыгына тынчыгып үлгән. Икенче хәбәр. Гыймраныгызның йорты янган. Хатын бугазына бодай биялгән үрдәк сыман ыйк-ыйк диде. Көчкә 2 сүз сүзеп чыгарды ул. Гыймран, исәнме? Исән, исән. Бар. Сөеклеңне юат. Алия үксеп елый башлады. Нурсия кызның бу халәтенә игътибар итмәде. Аның үзенеке көчле иде. Я Рабби, Гыймран исән. Хатын өчен моннан да зуррак бәхет бармыни дөньяда? Исән. Ходай җәзаларын шуның белән чикләсен иде. Тик ирәле күрәселәрен күреп бетермәгән кебек. Аңа тагында коточкычрак әрнү тиеш кебек. Юк. Аларның икесенә дә уртак кебек ул. Җиденче бүлек. Гыймраннар урамы киң иде. Ай, киң иде. Кибән хәтле ирне култыклаган хатын әле сулга, әле уңга кыйшайды. Ә Гыймран туры гына атламый. Аягы шалышая да кырыйга тарта иде. Алар икесе дә аңкы тиңке иде.
Ай, Гыймран, диде Нурсия. Шулай, әкрен генә теркелдә инде син. Ай, хәсрәтле минутларың. Күрәшәк бу Гыймран. Аңа каршы бәндәдә чара юк. Ни тырышсаң да. Тәкъдиренә язганны кем сөрткән дә, кем төзәткән. Ир шыңшады. Ул телсез иде. Ызбам тынга иркен, Аллага шөкер, туйганчы яшә. Кунагым китә. Ияләшкәндә идем инде үзенә. Минем дә кызым шул чама булыр иде. Син сөйкемсез сөяк дип читкә тибәрдең бит. Өйләнмәдең. Халидә дип шаштың. Буйсынмаган хатын кызларга тигәнәк кебек ябыша идең. Ярату юк иде инде синдә. Яраткан кешеңне тереләй яндыралармыни, ия? Гыймран каршы дәшмәгәч хатын тагын да батырайды. Кичәге йырткыч бүредән юаш куян баласына әйләнгән иде ир. Мәйтәм, игезәкләрнең дуслары бигрәк мәрхәмәтсез икән. Бакыйны җирләделәр дә, кабердә суынмады, машиналарына төялешеп тайдылар. Хәлеңне сорашсыннар иде ичмасам. Эй Алла, нинди начар дөнья. Тузан туздырып чалыш-пылыш атлаган Гыймранның кайнар сулышы кулак яфрагын пешерә иде. Эй, яңа вакытта кеше киеп туздырган иске чабатаны җилкәгә аскан төсле инде бу. Һавага сугып, йолдыз ваклаган гайрәтле чакларында ир Халидә артыннан чапты шул. Куян төсле яш-яш сулама әле Гыймран. Әйтмәгән сайын теге. Нурсиянең беләге талган иде. Шу, туктыйк шүт кенә. Кемнәргә барганыңны чамалыйсыңдыр инде. Миңа барып ятышың, Гыймран. Миңа. Ир кинәт телгә килде. Ну, көч үзеңдә. Трактор кебек сөйрисең. Гыймран шап-шып чалбар кесәсенә сукты. Фифирусларда янган карале. Үзең исән калганга шатлан, Гыймран. Ир җир сыман каралган бизәкле йөзен чытып, тагын мыгырданды. Фифирусларда янган карале. Бу акылга зәгыйфләнгән ахрысы, диде Нурсия пышынып. Өйнең көле күккә очты. Соңгы малайы тончыгып үлде. Ә ул Фифирус дип сөйләнә. Әйдә, кымшан. Хатын терсәге белән ирнең аркасына төртте. Хәлсез Гыймран тышаулаган атка охшаган иде. Кызулама, Нурсия. Бәрәш, исемемне онытмаган. Оныттырмадың бит. Гел күз алдымда бетерелдең. Жин. Я, ди белеп алды хатын. Шул кушаматыңны авыз тутырып әйт. Жин хатыны мин, жин хатыны. Әфсенләр мен әле үзеңне менәтерәк. Ир лышкылдаган борынын җиң очына сеңгерде. Ачуланма, җәме, диде. Гадәт буенча ашкынды. Бауга тагылган бузау кебек күндәм генә ияреп барган Гыймран капка төбенә җиткәч киреләнеп ишек алдына кермәде. Нишләп йөрим соң әле мин монда, я, диде ул. Нишләп? Нурсия үртәгәндә иреннәрен очлайтты. Әллә син үлем исе белән исердеңме? Йортың янды иш. Кемгә кирәк син бүгенә? Ник үзе дә дөмөкмәде дип шаулашты ул. Ятып йокларга караватың, чәй эчәргә өстәлең юк. Гыймран тоз күзләрен пушайтып, йорт тирәсендәге хәрабәләргә карады. Җил аудардымы? Җил. Нык дулаган икән. Ул тезен бөгеп җиргә чүгәләмәкче иде, аркан ауды. Аннан терсәгенә таянып мышный-мышный торып утырды. Аның гәүдәсе авырлыгыннан рәшәткәләр шартлап сынды. Хатын да кыска бүкәнне тәгәрәтеп ир каршына китерде. Сүз юк иде.
Көн сайын яны-яны йөрәк бозган баш кесәрләрне Алла суктырды. Бу аюның кайгыдан табаны уртала ярылды. Моннан соң адәмнәрне таптамас. Дөньясын ишмәс. Шәт, тыныч яшәлер. Тик Ходай җанны тындырыр микән? Уң якта алабута сарган нигез. Ул мәңге хәтер капкасын яптырмаячак. Бер иш бәндәләрнең башына хәсрәт ташы соңрак ява икән. Бая гына гамсез кебек иде Гыймран. Хәзер тамак төбен тырылдатып ыңгыраша. Мылтыгым кайда? Атылам. 2 балам, 2 бөртегем юк. 2 генә түгел. 3 юк, дип кыстырды Нурсия. Ниһаять ул ачылырга тиеш иде. 15 ел элек син үз кызыңны яндырдың. Тызы эредемени? Ирнең бәбәгеннән шау-шау яшь ага иде. Ул пычрак йодрыгы белән басып, күз төбен корытырга маташты. Син, шен хатыны, ни лыгырдыйсың? Лыгырдамыйм, Гыймран. Халидә синнән тапкан иде баласын. Мин көнләшеп яшердем, Гыймран. Их, белсәң иде минем ничек яратуымны. Жүләр билләһи. Иске чабата йыртыганы. Кизәнеп берне сугар идең, әйеме? Кулың камыр шул. Бик түбәннән генә килбәтсез зур кош очып үтте. Канаты буй-буй ак иде аның. Кош каурые белән яраңны сыйпасаң, тиз төзәлә имеш. Әдәм баласы нинди генә ысуллар белән дәваланмас иде. Менә Нурсия дә 15 ел бәгырен телгән гынах азабыннан котылмак була. Диде Гыймран. Күтәренгән җыенган кунак кызы алларына килеп баскач та, ялмыйча ыңгырашты ул. Алия иңендәге юл сумкасын җиргә шудырды. Аның кулында бәләкәй тартмачык иде. Нурсия коты очып шуңа текәлде. Менә хәзер кыз тартмачыкны ачар да, аннан җиз йылан шуышып чыгып, Гыймран белән икесен буып үтерер сыман иде. Хәтта сулышка да урайды. Синең тәки риваятләрің язылмады, бала. Язылды, апа. Ахырына бер нокта гына куясы калды. Эчтәлеген сөйлимме? Алиянең тик томалга елмаюы сагайта башлады. Сөйлим дип, атын Гыймран гамлады. Риваят тыңларлыкмыни безнең хәлләр? Ул бик кыска, апа. Яшәгән ди, булган ди, 2 туташ. Күршедә генә ди. Кызларның кыска чәчлесе бер аждаһага мөкип бәнди. Аждаһа киресенчә дулкын-дулкын озын чәчлесен сайлаган ди. Аны көчләп гел үзенә буйсындырырга җилкенгән ди. Дулкын чәч бу кабахәтне яратмаган, әмма хаталанып аның белән төн уздырган һәм бала тапкан ди. Көнләшүеннән зәһәрләнгән кыска чәч аждаһага. Аңа ышанма, ул бала чит ирдән дип алдашкан ди. Шуннан соң явыз дулкын чәчтән үч алган. Төнлә 2 аждаһа малайы белән аның йортына авызыннан ут үрдергән ди. Җитте. Бу риваят түгел, диде Нурсия. Һәм урталай сынган Гыймранның дылык-дылык җилкәсеннән селкетте. Ишеттеңме син? Ишеттеңме? Ходаем, аждаһасы син бит моның. Кыска чәче мин. Халидә дулкын чәч.
Син яндырдың дип әйтмәдем мин бу балага, Гыймран. Аллаһи, гомер буе эчемдә сакладым ул кара серне, Гыймран. Исерек килеш мәрхүм Бакый белән кавы тишкәндер, Гыймран. Хатын ухылдап яңадан бүкәнгә төртелде. Абзан хәсрәтеннән таш куык катты ахрысы. Җаныбызны актардың, бала. Риваятның дәвамын тыңлагыз. Кыз тартмачы капкачында нәфис бармакларын биетте. Ул айлы төндә дулкын чәч кызы белән икәү шомырт җыя. Әбисенең дәва өчен төнге шомырт кирәк. Көн яктысы аның шифасын урлый дигән әманәте аларны үлемнән коткара. Аналы кызлы йортның янганын да, аждаһаларның өчәүләшеп кыска чәчләрдә яшеренүен дә тау өстеннән тамаша кыла. Менә шулай, риваят тәмам. Кунак кыз яулыгын чиште. Дулкын-дулкын чәч аның иңнәренә таралды. Гәүдәсе кечерәеп, Нурсия бөҗәккә үрелде. Күзләре генә галәмне сыйдырырдай булып зурая иде. Халидә, синме соң бу? Диде ул яшьлек еллары белән саташып. Гыймран да сынын турайтты. Ирнең авызы ачык, ияге дерелде иде. Мин Халидәнең кызы Галия. Чәчләрем нәгънинеке, әйеме? Балтастасы Гомәр абый мине шунда ук таныды. Кыймаларыңны рәтлим, диде апа. Бушлай, диде. Я Рабби, сез исән икән. Кайда идегез шул гомер? Йөрәктәге бызның чит-читләре кителде. Кичерер микән, Халидә? Кичерер микән, я Ходаем? Аждаһа бер явызлык ниятләсә, уеннан кайтмый. Үтерә дип, әни таудан олы юлга йөгерә. Без шәһәрдә урнаштык. Андагы яшәү түгел иде инде әни өчен. Ул һаман сөнчәлесе белән тешләнде. Авыл дия-дия кипте, саргайды. Урманнан әни яфракка төреп ни барысы 4 шомырт алды. Туган як истәлеге дип. Кич сайын Гыймран, Кауи, Бакый, Нурсия дип исемнәрегезне санап, елый-елый шуларга нидер пышылды иде ул. Төшләремдә дә мин аның шомырт белән әвәрә килгәнен күрәм. Әсенчәле таулары әвәлгечә матур. Кызның күзләре мөлдерәмә яшь иде. Менә эре тамчылар Галиянең керфегеннән сытылып, яңакларын чылатты. 5 яшьлек кызчык идем. Барысы да исте. Һәр агачы, һәр үләне. Наратлар биегәйгән икән. Риваят язам имеш. Максатым бөтенләй башка иде. Кипкән шомыртларны яшереп кенә ияләренә ташласам, бәлки мәрхүмә анамның рухы тынычланыр дидем. Кичерегез. Мин бит аларның каргалган шомыртлар икәнен белмәдем. Кичерегез. Менә 4-нчесе кыз тартманы ачты. Соңгы шомыртны бераз учында әвәләгәч, кире савытына салып, хатынның аяк астына куйды. Синеке иде, Нурсия апа. Гөлчәчәк Хафизова укыды.